Мөхәммәд Мәхдиев. Без 41-нче ел балалары. Укый Эмиль Талипов. Менә дигән майор. Коридорга чабата тузаны аркылы көлтә-көлтә булып кояш нурлары сузылган иде. Менә дөньяның рәхәте кайда икән. Әле кичә генә без колхоз пасуларында көлтә-көлтә бәрәңге ташы идек. Үгезне туарып тәртә арасыннан этеп чыгарганга әле тәүлек тә тулмаган. Тырнак төпләрендәге дегет, оек баштагы арпа кылчыклары, бирчәйгән уч төпләре кичәге тормышның истәлеге әнә шулар. Миләр катып калган, аларны кыймылдатмаганга 3-4 ай. Миләрдә 2-3 кенә тирән сыр бар. Аның берсе сугыш, кан кыйгыш сугыш турында. Фронтка икмәк кирәк. Без атасыз калган тәртипсез малайлар әнә шул икмәкне кырдан җыеп загот зернога озатырга тиешбез. Без инде һәр җәйне шулай эшлибез. Мидә икенче сыр ашау турында. Кайда, кайчан гына авызга кабарлык нәрсә булса, без аны кабарга, йотарга тиешбез. Ә йотарлык әйбер һәр җирдә бар. Көлтә ягында утырып кайтасың, бодай башуы башыйсың. Урман буенда күшә, су буенда кыр суганы җир җиләге чорый. Амбар тирәсеннән узганда кесәгә борчак тутырып китәсең. Алабута, кычыткан, чөгендер, яшь бәрәңге яфрагы булары ашка китә. Табигать бай. Үз баласын ул ничек тә саклый. Мидә 3нче сыр. 3нчесе юк. Кичә юк иде. Бүген 1 октябрь. Без аркага капчыкларыбызны асып, кемнеңдер теләге буенча укырга килдек. Үгезләрдән, дегет, камыл исеннән, күксел урманнардан, зәңгәр төтенле, көйгән, бәрәңге исе килеп торган басулардан безне кем айырды? Ник айырдылар? Моны беребез дә белми иде. Җәй буе борчак, яңа бәрәңге, әвендә киптерелгән, төтен тәме сиңгән яңа арыш умачы ашап, капчык күтәреп тән ныгы беткән. Бүген әнә шул көчне кая куярга белгән юк. Кичә кичен генә мунча кергәнне сылтау итеп, бүген битен дә юмаган 15-16 яшьлек малайлар училище коридорында колхоз тузанын кагалар. Менә коридорның бу почмагында түбән кенәр малайлары. Барысы да чиста ыштырдан, яңа чабатадан. Менә зәңгәр сырма кигән кара дуган малайлары. Һәммәсе кишер ашый. Мөрәле малайлары кесәләрен әйләндереп бер төрлек тәмәке эзлиләр. Шул арада ду килеп бергәләшеп алалар. Шабыш атлары кебек барсында борын тишекләр киңәйгән. Беренче кыңгырау чылтыраса да, класска кергә уйлап та караган кеше юк. Кинәт өлкән курс малайларынан берәү «Завуч» дигән бер генә сүз кычкырды да, класска кирип юк булды. Аның артыннан коридорның яртысы бушап калды. Коридор буйлап электр тогы узгандай булды. Һәм без туңмиләребезне кыймылдатып өлгергәнче, тузан болыты эченнән ялтыравыклы күзлек пиялалары күренде. Миләр кыймылдады. Аһа, шул 2 пияла завуч икән дип уйлап алдык. 2 пияла безне гипнозлаганда итте. Аяклар класска өстерәделәр. Котышкыч тынлык урнашты. Мин класска күз төшердем. Бүреген салырга акылы җиткән мөрәллә малайларының чәч төпләренә хәтле кызарган башларыннан пар күтәрелә. Нәкъ шул секундта ишек ачылып, аннан 2 түгәрәк пияла күренде. Миләр кызу-кызу эшләделәр. Нигә алай? Нәрсә безнең кеше күргәнебез юк мәллә? Безме? Без бит фронтка икмәк үстергән малайлар. Шапки снять! Тәрәзә пыялалары зыңгылдап китте. Кемнеңдер парта астындагы сөт салган чирек литрлы шешәсе идәнгә тәгәрәде. Завуч рус теле укытучысы икән. Тынлык урнашты. Тәрәзәдән ерактагы сары басу күренә. Аның күк белән тоташкан урынында тук кибәннәр өем-өем булып утыралар. Биектә-биектә тилгәнме, ниндидер кош тирбәлә. Күк йөзе зәп-зәңгәр. Көлтә йөге өстендә үгез көенә баруы нинди рәхәт иде. Ә монда кыймылдарга да шикләнеп утырасың. Күзлекле кеше кесәсеннән саплы зур тарак алып, озын чәчләрен рәтләде. Аннары күзлеген салып, аны аппак кулъяулык белән озаклап сөртте. Күзлеген салгач бу кеше бөтенләй хәтәр булып тоелды. Гөл йөгән белән күреп ияләнгән ат янына йөгәнен салгач барырга куркасың. Ул әллә нинди талый торган ат күк тоела. Мин сезгә рус теле укытырмын, ребятки, дип күзлекле сүз башлады.
Мин бүгенгә сезнең белән татарча сөйләшәм, ләкин без акрынлап дәрестә русча сөйләшүгә күчәрбез. Хей, безнең өчен бу яңалык түгел. Без моны инде 5нче класстан бирле ишетеп киләбез. Барыбер бер нәрсә дә чыкмаячак. Бик әллә кем булып кылансаң, үзеңне сугышка да алып куярлар әле. Гәүдәң бик төз, тавышың таза күренә, менә дигән бер майор чыгар үзеңнән. Миңа 60 яшь, дип дәвам итте күзлекле калын көр тавыш белән, классның нәрсә уйлаганын сизгәндәй. Минем сезне культуралы, белемле кешеләр итеп күрәсем килә. Укып бетергәнче миндә рус теле өйрәнсәгез, үкенмәссез. Мин үзем Мәскәү татары. Поездларда йөргәндә сезнең як халкының рус сүзләрен сытып сөйләшүенә минем йөрәгем әрни. Браш, баринье белән чәй ичә, дип сөйләгәннәрен ишеткәндә, мин бөгелеп төшәм, ялымнан кая керергә белмим. Беренче дәресне без шуңа күрә бик җиңел бер эштән башларбыз. Сез миңа 2 баганага 5 сүз языгыз. Беренче баганага Б авазына, икенче баганага В авазына башланган сүзләр булсын. Мин шул сүзләрдән чыгып, кемнең кем икәнен үзем чамалармын. Борыннар тартылды, каләмнәр кыштырдый башлады. Җиңел генә дигән эш шактый авыр булып чыкты. Парта араларыннан кайнар дулкын күтәрелгәндәй булды. Кемнеңдер каләме сынды, берәүнең карасы түгелеп кемнеңдер чалбарын буяды, кайсыдыр язуын бозды. Зур газаплар белән унар сүз язылып бетте. Күзлекле парта арасында йөри башлады. Ул һәр кешенең дәфтәрен алып күз йөртеп чыга. Һәр дәфтәрнең үзенә аерым чырае. Бер төрле дәфтәрләрне алгач, дип тиз генә карап ала да, кайсы мәктәптән, укытучың кем иде дип сорый. Кайбер дәфтәрне пычмагыннан чиметеп, җирәнеп кенә кулына ала, авызы кыйшаеп китә, йөзе сытыла. Үзе бер сүз дә дәшми. Теге малай да моның чытык йөзен күреп, кып-кызыл булып утыра, башын аска ие. Фамилия! Тәрәзә пыяласы тагын зыңгылдап китте. Тез башлары ямаулы, күксел шалбар кигән мөрәле малайы үлем җәзасы алган кешедәй башын түбән иде. Партаны шыгырдатып басты. 10 минут элек кенә бу малай коридорда бөтенебезне чалып егып, изеп йөргән иде. Зарифуллин, диде ул иягән бишмәт якасына яшереп. Күзлекле исә башкача бер сорау да бирмәде. Ул Зарифуллинның пычранган дәфтәрен парт өстенә төшереп җибәрде. Аннары кесәсеннән 4кә бүкләнгән аппак кул яулык алды да бармак очларын сөртте. Моны ул шул кадәр чын итеп эшләде. Бу вакытта бөтен классның күзе шунда гына булды. Әйтерсең, Зарифуллинның дәфтәр битендә микроблар өелеп яталар икән. Әйтерсең, ул микроблар күзлекленең кулына да үрмәлиләр икән. Бу микроблар керсә, кешене чирләтәчәк икән. Мәскәү татары шулай итеп бу дәрестә безне җиңде. Ормады, сукмады, хәтта бер генә тапкыр ачылы сүз дә әйтмәде. Шулай да җиңде. Без авыл мәктәбендә иркенлектән тулысынча файдаланган идек. Ир укытучылары юк, хатын-кызлар гына. Укытучылар да безнең кебек үк ачлар, утыннары юк. Бәлки безне дә сугышка алырлар әле дип җибәрергә дә күп сорамый идек. Шунлыктан күбебез тәмәке тарта, теләгән дәресенә керә, теләмәгәненнән кайтып китә иде. Әнә шундый иркенлектән соң Мәскәү татарының безнең өстән ниндидер власть урнаштыруына әлбәттә риза булмадык. Тәнәфескә чыккач, әле тел шымартып маташтык. Хей, исегез киткән икән. Мондыйларны гына бөккән бар инде. Ә бездә моннан да усал иде. Химиядан укытты берәү. Рогаткадан шалт тегенең күзлегенә бер малай. Шуннан соң майлагандай булды. Ә безнең авылда малайлар шаулаштылар, ләкин барысы да моның былай гына. Бүрәнә аша бүре куу гына икәнен беләләр иде. Моны Зарифуллин да бик яхшы аңлаган. Һәм ул сүзгә катышмыйча гына офыктагы кибәннәргә таба карап, тәрәзә янында тора иде. Аркаша Перемяков рус малае. Аның ширкә кушкан исеме Аркадий булгандыр инде. Ләкин туганнан бирле татар авылында яшәгәнлектән, ул Аркашага әйләнгән дә беткән. Хәер, башка яктан ул нәкъ безнең кебек русча бер авыз сүз белми, чөнки әти-әнисе дә гомер буе татар авылында яшәгәнлектән, гел татарча гына сөйләшә. Киеме дә татарча. Өстендә брезент тышлы бишмәт,
Аягында кызыл буяулары чыккан олтанлы манган итек. Бүтін булган айырмасы фамилиясында һәм су куйганда гына күренә. Аның әтисе авылда ветеринар булып эшли. Халыкта ветеринар дигән сүз юк, ат врачы дигән сүз генә бар. Акса биргән кәҗәңне даваласа да, бозаулый алмый яткан сыерны бозаулатса да, Пермяковның исеме гел ат врачы булып калды. 7-не бетергәч, Әркәш дә ат врачлыгына укырга китә икән дип сөйләгәннәр иде, ләкин укытучы булуны артыграк күргән ахрысы, безнең белән училищега килде. Наданлыгы да бер дә безнекеннән ким түгел, ләкин рус грамматикасы дәресендә кинәт кенә дәрәҗәсе күтәрелде. Икенче дәрестә без инде ия белән хәбәр табу, җөмлә турында кагыйдә итү кебек эш пошыргыч эшләр булыр дип тора идек. Бөтенләй башкача булып чыкты. Сез колхозчы крестьян малайлары дип сүзен башлады Мәскәү татары, һәм киләчәктә дә күбегез авыл балаларын укытыр. Менә без авыл халкы өчен кирәк булган кайбер сүзләр белән танышыйк әле. Исегездә тотыгыз, мин яздырачак сүзләрнең бик күбесен руслар үзләре дә белми. Бигрәк тә шәһәрдә яшәгәннәре. Я, татарда кызыл ат буламы? Безнең өчен бу сорау да түгел. Кызыл туры дип кычкырабыз. Сары ат була. Кара ат. Кара туры. Менә хәзер шуларны русча әйтегез. Без танып калдык. Мөрәле малае Әлтәфи миңа борылып пышылдап кына булай диде. Шукынды малай. Монда ат пешүчеләр әзерлиләр икән, укытучылар түгел. Ләкин мин аңа җавап бирергә өлгермәдем, укытучы безне яңа сораулар белән күмде. Атның бәкәле русча ничек булыр? Бәкәл өстендәге ялы ничек? Менә монысын руслардан да бик сирәк кеше белә. Әркәш әнә шул дәрестә танылды. Ул бер-ике сорауга дөрес җавап бирә алды. Мәскәү татарыны мактап, май шүлмәгенең тышыннан билгеле диде. Без борыннарыбызны тарта-тарта тактадан күчереп яздык һәм гаҗәпкә калдык. Баксаң, ике атның төсе бер үк төрле булып та, ялы койрыгы икенче төрле булса, рус телендә икесенә дә аерым исем бар икән. Дәрестә татарча да шактый мәгълүмат алдык. Ат төсе без уйлаганча 2-3 төрле генә булмый икән. Аның кыласы да, җирене дә, алмачуары да була икән. Каян белеп бетергән буларны Мәскәү кешесе? Әйтерсең, ат врачы булып эшләгән. Әллә югыйсә чыннан да ат врачы микән? Бу сугыш вакытында кемнәр генә кем булып йөрми. Әнә лесхоздагы почта начальнигы 65 яшьлек Иван Георгиевич безгә рәсем дәресеннән керә. Училищеның хуҗалык мөдире Исмәгыйль агай да безгә зоология укыта бит әле. Мәскәү татары чыннан да ат врачы дигән фикергә килдек. Бу фикерне бигрәк тә Әлтәфи куәтләде. Рус теле укытучысы ат врачы икән. Әйтәм җирле беренче дәрестә ул татарлар врач дип сөйләшә, шуның белән йөрәгемне әрнетәләр дип сөйләнгән иде. Үзенә кагылганга икән. Аңлашылды. Ләкин ат врачлары бик алама була иде. Менә безнең авылның Пермяковны алып кара инде. Җилкәсендә көн-төн калын күн сумка, үзеннән әллә нинди дигетле дару, авызыннан сарымсак исе килеп тора, күн фуражка гына киеп йөри. Бу Алла белсен. Рус теле дәресендә дәрәҗәсе күтәрелеп киткән Әркәш бер көн эчендә 2 фәннән харап булды. Берсе әлеге дә баягы рәсем дәресендә. Иван Георгиевич бу җирләрдә беренче земский больницалар, почта бүлекләре ачылганда ук дөньяга килгән кеше икән. Ул беренче дәрестә ук безгә мондагы Алпавыт утарының тарихын, беренче больница, беренче почта бүлегенең ничек ачылуын сөйләде. Үзе революцияга кадәр гимназия белеме алган. Аннан ниндидер институтта укып, элемтәче булып киткән. Әтисе потомственный дворянин булган икән. Моны ишетүгә безнең колаклар торды. Әлтәфи моңа һич тә риза булмыйча, бөтен класска ишетерлек итеп татарча "Шәреп таркалган сыйныф" диде. Әркәш дә моңа кушылып, "Алайса безне Алпавыт калдыгы укыта икән" дип куйды. Әркәшнең һәр вакыт борыны тыгылган була. Һәм ул бер вакытта да борын авазларын әйтеп мәшәкатьләнми иде. Ләкин Алпавыт калдыгы безне ырмады, сукмады, кемнең нәрсәгә сәләтле икәнлеген белү өчен өстәл өстенә тумбочка утыртып куйды да шуны кәгазьгә төшерергә кушты. Я Хода, кемнәрдән нәрсәләр генә чыкмады.
Ну тапты эш бу картлаш үзедә. Ирекле рәсем дисен иде ул хит. Менә ичмасам авыл мәктәбендә укытучылар безгә шулай дип кенә әйтәләр иде. Кем әтәч, кем куян, кем яфрак ясый иде. Тумбочканы әмәл-шимәл китергәч, Иван Георгиевич нәкъ безнең теләкне белгәндәй, ирекле рәсем ясарга кушты. Әркәше әнә нәкъ шул ирекле рәсем белән харап булды. Дәрес бара, һәркем кыштыр-кыштыр килеп нәрсәдер эшли, артка борыла, кемнәндер нәрсәдер сорап ала, мышкылдый. Берәүләр ясаган рәсемнәрен резинка белән выжылдатып боза, икенчеләре сугышка кадәр үк алынган буяу карандашының калдыгын тел очына тидерә-тидерә буйый. Иван Георгиевич парталар арасында йөреп тора. Аның аксыл сирәк чәчләре бер як кырыйдан юл ачып майлап таралган, аксыл мыегы нәкъ борын астында гына урталай бүленеп, борын турысында ирене ялтырап тора. Шуңа күрә сөйләшкәндә ул кишер ашап утырган куянга охшап китә. Аның киемнәре иске, ләкин бик пөхтә, һәр дәрескә муенына кара лентадан ясалган күбәләк куеп керә. Үзе бераз гына бөкре һәм аякларын өстерәбрәк йөри. Грек, Рим сәнгате турында искиткеч яратып сөйли. Шабаталы малайлар булсак та, һәр кайсыбызга сез дип кенә сөйләшә. Әлтәфи саташып, әллә ничә тапкыр үзе турында без дип җавап бирде. Без аңа ияләнгәнмен исең. Иван Георгиевич һәркемгә ниндидер бер киңәш бирә, җылы сүз әйтә. Менә сезнең яфрагыгыз сабагына караганда бик кичкенә чыккан, дип телен шартлатып куя. Һәм менә сезнең әтәчегез бик әйбәт, тик нигә аның шпорылары юк, Сезнең авылда әллә әтәчләр шпорысызмы? Яхшы, бик яхшы. Сездән киләчәктә менә дигән рәсемче чыгарга мөмкин. Тик шунысы бар, куянның бер вакытта да колагы яшел булганы юк. Кинәт Иван Георгиевич иткән тавыш чыгарды. Карасак, аның кулында әркәш дәфтәре. Рәсем укытучысының куллары дерелди. Икегә бүленгән мыегының очлары берсе аска төшә, икенчесе өскә күтәрелә сыман тоелды. Сез ул кулъяулыгын чыгарып ютәлләргә кереште. Сез нәрсә эшлисез, Я, басып сөйләгез әле. Бу нинди натурализм сезгә ничек ул ютәленә булды? Сезгә ничек оят түгел, сез нинди бәләкәй хулиган, совет мәктәбе эчендә сез нәрсә эшлисез? Карт кыштыр-кыштыр атлап өстәле янына китте, калтыранган куллары белән журналда әркәшегә икеле куйды. Аннан рәсем дәфтәренең битен йыртып алды да, йомарлап мич артындагы утыннар арасына ыргытты. Натуралист әркәше кып-кызыл булып түбән карап утырды. Ахырдан гына билгеле булды. Ул айгыр рәсем ясаганда бераз шаманы югалтып җибәргән икән. Иван Георгиевич исә дәрес биткәнче ютәлләде. Бәхетең бер йомарланмасын, аннары бетте диген. Рәсем дәресендәге вакыйгадан айнып та җитмәдек, зоология дәресендә тагын әркәшене бастырып куйдылар. Укытучы керер алдыннан гына әркәше сөйләнеп утырган иде. Мин үзем бер нәрсә дә белмим, ничек сөйләрмен инде. Шулай дип әйтеп кенә бетерде. Узган дәрестә, диде юан корсаклы хуҗалык мөдире, урыныннан торып. Без ата кара тараканның кан әйләнешен өйрәндек. Ул авызын зур итеп ачып бер иснәде, ахырында бераз гына үкереп авызын япты. Пермяков, диде ул журналга карамыйча гына, узган дәрес материалын бик әйбәтләп безгә сөйләп бир, сез тыңлап утырыгыз. Зоология укытучысы куйнына кереп узак кына актарынды да, чынаяк зурлыгындагы сәгатен тартып чыгарган булды. Әлтәфи артка борылып елмаеп куйды. Узган төн генә йокы алдыннан Әлтәфи сөйләнеп яткан иде. Имеш, зоология укытучысына курчаңгы йоккан. Шуңа күрә дәрес вакытында сәгатен караган булып, бер кашынып ала икән. Мәет тә мәет, әркәше дә мәет. Ябык муенын бөгеп, бераз шакмакка охшаган башын бик ныгыеп акрын гына басты. 7нче класстан килгән гадәт буенча ачык китабын алдагы иптәшенең аркасына сөяп куйды да сөйләмәкче булды. Ләкин җөмләнең беренчесен һич кенә дә чыга алмады. Ата кара тараканның кан әйләнеше гаять. Я, ди укытучы, сәгатен узак итеп куенына сала-сала. Я, шуннан.
Әркәшенең каушаудан борыны тыгылды. Ата Кара Тараканның гаят Бу гаятне. Ну язалар да инде китап авторлары да, аш калгырлары. Кара Тараканның кан әйләнеше Гаят әркәш өчен капкын булып чыкты. Күпме генә тыпырчынмасын, ул аннан ычкына алмады. Биология укытучысы авызын зур итеп ачып күңелсез генә тагын бер иснәде дә әркәшегә икеле куйды. Сен понимаешь, оятсыз рәвештә хөкүмәтне таларга килгәнсең. Хөкүмәт сиңа көненә 500 грамм ипи бирә, ә син понимаешь, икеле аласың. Менә мин синең ипи карточкаңны тоттырып калдыртыйм әле. Булгахтыр әйтеп. Ата Кара Тараканның кан әйләнешен белмәгән көе, кая бармакчы буласың син, Оятсыз син, понимаешь, актык сүз шул сиңа, дип сугып талды. Әркәше киселгән арыш башагыдай партага ауды, капланып ятты. Ипи карточкасы. Ник аңа тия бу завхоза? Әркәшләрнең өйдә 8 бала, әтисе бер үзе эшли. Колагы чукрак булу аркасында сугышка алмадылар. Башкаларга тигән льготалар аларга тими. Колхоздан аванска алган икмәк үстән чыгып бара. Семьяда иң улы бала булган Әркәше авансны биология дәфтәренең соңгы битенә үзе язып бара. Менә дәфтәрнең ул бите әле дә ачык. Колхоздан ашарга алынган 1943 елда дип язып та куелган. Әркәше вак яза, пөхтә яза. Хәрефләрне авыштыруны бер дә яратмый. Һәр хәрефен туры гына итеп утыртып куя. Үзе өчен язганда хәрефләрне ул тары бөртеге кадәр зурлыкта гына яза. Дәфтәр битеннән туп-туры бер багана төшеп киткән. 12 кг арш, 8 кг арш, 12 кг арш, 14 кг арш. Бу багана бик биек. Ләкин ни өчен арш дигәндә бер хәрефне төшереп калдыра ул? Әркәшене белмәссең ул. Йомык күңелле малай. Әркәшене белмәссең. Ул йомык күңелле малай. Ата Кара Тараканның кан әйләнеше яңадан бөтен классның тамак төбенә түйін булып утырды. Ну бу Ата Кара Тараканны кансыз гына яшәсә булмаганмысың аңа? Кансыз бишәкләр битәне дашурта. Иткән тавыш юк. Кабер тынлыгы. Завхоз сәгатен аларга куенна кирип бара. Чыннан да сәгатне бик узаклап ала, Әлтәфи сүзе дөрес булыр. Ләкин бу хәл Ата Кара Тараканнан коткармаячак. Кара Таракан котылгысыз. Тагын кем генә харап бу? Абай, Исмәгыйль абай, дип урыннан торды Әлтәфи кисәк кенә. Безнең бит кичә бәрәңге җиренә чиләкләр калды. Класс өстеннән ниндидер җиңел һава дулкыны узды. Күзләр ниндидер өмет белән Әлтәфигә текәлде. Хәзер нәрсәдә булса булыр. Тик Тараканнан гына котылырга иде. Я, Халимов, нәрсә әйтмәкче буласың моның белән? Соң абый, нәрсә әйтергә дип? Шул инде. Дәрес урынына әллә басуга гына барабызмы? Кайтышлы складка берәр чиләк бәрәңге күтәреп кайтырбыз. 1000 яшә Әлтәфи. Исмәгыйль агай куен кесәсенә тагын кирип китте. Әлтәфи ыргыткан кармакка шул арада хәйләкәр Мут Баязитова җим киертте. Абый имә, безнең класс малайлары тимер көрәкләрне кайрыбыз дип әйтәләр. Көрәкләр бит үтмәсләнгән, кичә дә уч төпләре кабарып чыкты. Зоология укытучысы шул секундта юк булды. Аның урынын хуҗалык мөдире алды. Класс җиңел сулап куйды. Бәрәңге алып кайтырга дисезме? Ашханәгә как раз бүген бәрәңге кирәк. Дәресең ничә минуты калган соң? Кемнәр көрәк кайрый белә? Кулларыгызны күтәрегез әле. Яхшы. Бүген дәрестән соң складка килерсез. Исмәгыйль агай нәрсәдер уйлагандай күзен йомып торды. Аннан кинәт кенә яктырып, журналга тотынды. Тукта, без бит әле исемлек тикшермәгән. Ул акрын гына исемлек тикшерә башлады. Күренеп торган нәрсә беләндер вакытны уздырырга кирәк. Исемлек тикшерү менә булайрак барды. Абдуллин? Мин. Абдуллин бар. Ана бар дип куябыз. Ярый, Абдуллин булды, билгеләдек. Баязитова? Мин.
Баязитова да бар. Ярар, аны да бар дип билгеләп куйдык. Инде килеп Зарифуллин, әллә юкмы? Биразга гына соңга калган Зарифуллин да сикереп торып басты. Бармыни? Мин әллә юкмы дип торам. Шулай бар дип билгеләйбез. Безгә нәкъ менә шушы гына кирәк иде. Беребездә дә сәгать юк, шулай да чама белән чирек сәгать дәрес калгандыр. Булай булса, эш начар түгел. Исемлек әле зур, һәр хәлдә ата-кара тараканга кабат кайтылмас. Җай гына барганда, эш әркәшегә җиткәч, тагын төртелде. Әркәше баягы удардан әле дә айнып җитмәгән иде. Һәм укытучы аның фамилиясын әйткәндә, ул әлбәттә җавап бирерлек хәлдә түгел иде. Ләкин 100 сум акчаң булганчы, 100 дустың булсын. Пермяков дигән сүз чыгуга, Әлтәфи утырган җиреннән генә нәкъ әркәшенең үзе төсле әйтергә тырышып җавап бирде. Мин! Барыбыз да шыпырт кына хихылдаштык. Әлтәфи әлбәттә тотылды. Әле генә бик эшлекле кыяфәттә бәрәңге алып кайтырга тәкъдим керткән Әлтәфи инде аяк үрә бастырылып куелган иде. Кешенең физик кимчелегеннән көләргә һич тә ярамый, Халимов, диде биолог куйнына керә башлап. Ярамый! Ул нинди шовинизм, ул, понимаешь, шовинист булырга ярамый, что син? Ләкин никадәр генә каты әйтелмәсен, дәрес бетеп класстан чыкканда, Әлтәфинең йөзендә ниндидер шатлык балкый иде. Ни дигән сүз ул шовинист? Шайтан белсен. Ләкин менә шул хикмәтле сүзне Әлтәфигә ябыштырып куйдылар бит әле. Шулай горур кыяфәттә шовинист Әлтәфи коридорга чыгып китте. Класста иң арткы партада натуралист әркәше генә ятып калды. Ике атна чамасы вакыт үтте. Дәрес бара. Бүген томанлы һава, басу түрендәге кибәннәр күренми. Хәер, аларны инде ындыр табыгына ташый башлаганнар иде. Авыл басуындагы шул кибәннәргә карасаң, ничектер җанга рәхәт булып китә иде. Инде алар да югалып бара. Ян Амос Каменский, ди кылыч бырлы педагогик укытучысы. Баланың дөрес тәрәккый итү өчен 4 шартны нигез итеп ала. Бу турыда сез беләсез. Менә хәзер Каменскийның бөек дидактика дигән хезмәте турында кем миңа сөйләп бирер? Ягез әле, ягез. Укытучының бусы да күзлекле, тик монысының күзлеге зәңгәр һәм бик калын. Шуңа күрә ул җанга салкынлык өрә. Укытучының бармагы журналдагы исемлек буенча түбән төшә. Бармак А хәрефен узды, Абдуллинның авызы йырыла. Ул елмаеп артка карый. Баязитова шатнаган иреннәрен шатлыгыннан ялап ала. Бармак Б хәрефеннән дә узып китте. Гыйзатуллинның бите аппак киндергә әйләнә. Зәңгәр күзлекнең бармагы шул фамилия тирәсендә туктап кала. Моны безгә әйтеп бирер. Хәзер моны безгә әйтер. Я, Хода, нигә дип шулай газаплыйсың? Әйт тизрәк, әйт фамилиясын, кем булса да булыр, тик булай газаплама гына. Моны безгә хәзер бик яхшы итеп сөйләп бирер. Зарифуллин. Кинәт кына Гыйзатуллинны ышкылык тота башлады. Педагогика дәресе аның өчен ул кадәр куркыныч түгел, ләкин ул һәр вакыт педагогика сүзен әйтә алмыйча иза чигә. Педагогика расписание буенча беренче дәрес булып керә. Гомуми трактан училищега килеп җиткәнче, салкында авызлар күшеге бетә. Туңган авыз белән педагогика дип әйтүе әлбәттә уен-муен түгел. Монда теләсә кем буталырга мөмкин. Гыйзатуллин, әгәр аны педагогика дәресендә бастырып куйсалар, бер дә исе китмичә генә фидаика дип сөйли бирә. Булмастайын белгәч, ул инде бөтенләй башын ватмый. Бәхетсез Зарифуллин исә Каменскийның бөек дидактикасы турында сөйләргә дип басты. Сипкелле яңагын зәңгәр бишмәтенең сап-сары мех якасына яшерде. Өметсезлек белән күзләрен тәрәзәгә төбәде. Анда кыйклап яңгыр ява. Мондый көнне колхозда эш булмый. Каравыл өенә җыелып тәмәке төреп, күргән-белгәнне сөйләп яту никадәр рәхәт була иде. Я, Зарифуллин, аны сөйләргә кыенсынсаң, Иоганн Генрих Песталоцци карашларында туктал. Бик швейцар педагогының баланы тәрәккый иттерү турындагы карашлары нидән гыйбарәт? Үттерде, суйды. 200-300 ел элек Каменский белән Песталоцци туганчы уку бик җиңел булгандыр. Зарифуллинның күз аллары караңгылана,
аның алдында ниндидер боҗралар очып йөри башлый. Ул тузып юкәсе чыккан чабатасын бер өзлексез идәнгә ышкый. Кичә урамда эт тизәгенә басылган булырга тиеш. Юкәне харап итә инде ул. Авылга кайтканчы таралып китсә, нишлисе булыр? Ах, туктал, нинди юкә. Пистолет бит әле. Әзәңгәр күзлек әйтерсең тырнак астына энә тыга. Яле сөйләп җибәр әле, Әллә кыенмы? Уйла яхшылап. Зарифуллин бүген үк училищедан качарга карар бирде. Аның кашлары, кирфекләре тирләде. Шул минутта ул үзенең баш миен бик сыек хәлдә итеп күз алдына китерде. Баш мие шулпаланган, тизрәк качарга кирәк. Тизрәк авылга, үҗәт, каты муенлы үгез арасына, җылы ат абзары тирәсенә. Ул барысын да күтәрер, үстерәр, ындырга төнге сменага чыгар. Тик менә бу Каменский белән Пистолотцидан гына коткарыгыз. Пистолотциның педагогик идеяларын кем дәвам иттергән? Яле, Зарифуллин. Сыйкланган ми шайпалып алды. Тистервек, диде Зарифуллин шатлыксыз гына. Аңа хәзер барыбер иде. Ого, молодец. Менә молодец, Зарифуллин. Яхшы, бик яхшы бу. Зарифуллинга тагын кайгы төште. Бик яхшы дип торганда ничек дип училищедан качарга инде. Дистервек турында Әлтәфи сөйләде. Әлтәфи класста иң зур малай, аның кесәсендә һәр вакыт чакматаш белән филтә һәм бакчада үстергән яшел тәмәке булыр. Аның кесәсе әллә ничә җирдән янып тишелгән, ләкин ул телгә оста. Дистервек бөек педагог булган, дип күздә йоммыйча алып китте ул. Ул бик күп китаплар язган, аның китаплары бик зур әһәмияткә ия, ул анда балаларны яхшы тәрәккый иттергә кушкан, шулай итеп Дистервек бик зур әһәмияткә ия булып тора. Әлтәфи бишле алды. Тәнәфес вакытында Зарифуллин белән Гыйзатуллин коридор башына барып нәрсәдер сөйләшеп тордылар. Йөзләрендә шатлык дигәннең әсәре дә калмаган иде. Зарифуллин ябыгып киткән, педагогика дәресе аның итен суырган кебек иде. Класс бүлмәсенә ул тәртә арасына җигелергә кергән үҗәт үгез кебек авыр керде. Аның артыннан Мәскәү татары күренде. Үтүкләнгән шалбардан, ефәк шнурлы ялтыравыклы капкара ботинкалардан, аппак күлмәктән. Шул ук хәрәкәтләр зур тарыгы белән озын чәчләрен янга сибелдереп терәтләде, күзлеген сөртте, көмеш чылбырлы куен сәгатен чыгарып өстәлгә куйды. Класста көр тавыш яңгырады. Узган дәрестә, ребятки, без сезнең белән слово о полку Игореве әсәрен өйрәнә башладык. Мин бүген тагын үзем укыйм. Сез тыңлап кына утырыгыз. Рус теленең байлыгына, әсәрнең көенә игътибар итегез. Борынгы шагыйрь менә ничек язган. Трубы трубят в Новгороде, стоят боевые знамена в Путивле. Игорь ждет милого брата Всеволода. И сказал ему Всеволод: один брат, один свет, светлый ты, Игорь. Тигез, көчле, яңгыравыклы тавыш. Бу тавыш безнең хыялларны әллә кайларга алып китә. Без үгезләрне, кибәннәрне онытабыз. Дөньяның шиге безнең авыл басуындагы кибәннәр янында гына түгел икән. Дөньяның яратылышы да күптәннән икән. Октябрь бәйрәменә дип 400 грамм рулет бирделәр. Бар, шундый малайлар. Атна буе юк-барны ашап яшиләр дә, шимбә көнне авылларына бер кирпеч ипи алып кайталар. Сугыш вакытындагы авылга атна сайын бер кирпеч ипи кайтарып кара әле син. Дөньяда шуннан да зур байлык булырмы? Баязитова алай ук итә алмый. Көнне-көн көнгә юк итеп бара ул. Анда өйдә яшәрләр, бер бакча бәрәңге, солдат семьясына налог юк, сыерың да булгач, ярыйсы гына яшәргә мөмкин. Әмнә өй асты тулы бәрәңге белән сыер сөтен Баязитова училищега ташый алмый. Чөнки ул училищега ерактан, Әгерҗедән килеп укый. Әгерҗеләр укыр өчен, белем алыр өчен җаннарын бирергә әзер. Алардагы үткенлек, алардагы йылдамлык эшне ялт та йолт китерәләр. Кызлары һәрберсе шибәр булыр. Үткеннәр, бер-берсе әллә ничә әркәшеңә Гыйзатуллинга торыр. Әлтәфинең бу мәсьәләдә үз фикере бар. Әгерҗенең бер кызы Казан артының 5 малайына тора ди ул. Баязитова октябрь бәйрәменә кайтканда күчтәнә итеп 400 грамм рулетны гына алды.
Ерак дип, юл мәшәкате зур дип, аның авылдашлары бәйрәмгә кайтмадылар. Бәйрәмнән соң беренче дәрес бик җаваплы буласы иде. Рус теле укытучысы кисәтеп куйды. Әгерҗедән алып аңа җитешүе, ай, кайткач берәр көн прогул ясарлык булсын иде ул. Ләкин Баязитованың өйдәге сеңелләренә әнә шул тәмле күчтәнәчләрне кайтарасы килде. Сугыш башланганнан бирле авызларына баллы әйберлек кенә юк. Ноябрьнең буранлы, кара балчык катыш кар себергән көнендә сезнең 20 чакрым җәя үткәнегез бармы? Баязитова училищедан станцияга әнә шулай барды. Станцияга җиткәндә кичә генә Пшалым кешесеннән сатып алган чабата чәчәк атты. Ул арада караңгы да төште. Ноябрьнең көне карточкага алган ипи кебек. Башлыйсың, бетә. Вокзал шактый салкын иде. Карага буялган йомры тимер морҗа тирәсендә кешеләр йылышканнар. Дөньяның кеме генә юк. Кулын бәйләгән солдат бер үзлексез тәмәке тарта. Шинелен чишкән ялан башлы берәү, Алла бирмеш һәр минут узган саен күзләрен чалыштырып бер калтыранып ала. Димәк, контузия. Бу сүзнең мәгънәсен һәркем аңлый. Ә ул сүзнең туганына әле ни бары 2 ел. Кара пычрак битле майлы телогрейка кигән җитү чәчле бер яшүсмер, кара тырнаклы бармаклары белән карта булгата. Нәрсәдер мыгырданып карта сала. Кәҗә сакаллы бабай таягын кочаклап морҗага аркасын сөягән дә, тешсез аңкауларын митмелдәтеп бер туктаусыз нәрсәдер чәйни. Баязитова да шул тирәгә йылышты. Бабайның бер үзлексез чәйнәве эшне пошыра. Ләкин ни хәл итәсең? Поезд тавышы ишетелми иде. Инде төн дә җитте, тамак ачты, ә поезд юк та юк. Кара тун өстеннән каеш буган, наган аскан милиционер кереп, кара тырнаклы егетнең документын сорады, бераздан үзе белән алып чыгып китте. Бу хәл бераз гына йокыны ачты. Төнге сәгать 11ләрдә генә станциягә гөрселдәп авыр состав килеп керде. Юл йөргән, дөнья күргән кешеләр кузгалды. Товар поездының 40 җиренә эләгеп, әллә кайларга барырга була. Баязитова да кузгалды. Әгерҗе станциясендә товар поездының әле моңарчы туктамый калганы юк иде. Товар поездына утырып йөрү катгый тыела. Шуңа күрә бу поездга эләгү өчен зур осталык кирәк. Баязитованың инде бу өлкәдә шактый тәҗрибәсе бар. Иң башта сине тотардай кешеләрне барлап чыгарга кирәк. Булар толыпка төренгән, фонарь тоткан, итек кунычларына флажоклар тутырган 2 кондуктор. Берсе составның баш өлешендәрәк, тормоз баскычында, икенчесе иң соңгы вагонның артында. Поезд туктаган арада алар төшәләр һәм баш кондуктор янына киләләр. Анысы муенына чылбыр белән сыбызгы таккан, шулай ук фонарь тоткан. Главный тегеләргә составның күпме вакыт торасын әйтә. Узаграк торасы булса, кондукторлар станциянең бер бүлмәсенә җылынырга кирип чыгалар. Тиз китәсе булса, шунда вагон кырында гына иренгәләп торалар. Состав кузгалыр алдыннан главный ачы итеп бер сызгырта да машинистка фонарин булгый. Шуннан паровоз кычкыртып ала. Аңладым, кузгалам дип әйтү инде аның. Әнә нәкъ шул вакытта состав уртасындагы берәр вагонның тормоз площадкасына сикереп менәргә кирәк. Поезд кузгалгач, син утырган площадкага беркем дә килә алмый. Кондукторлар моны күрәләр, ләкин ни хәл итәсең? Товар вагоннары аркылы йөреп булмый. Озын состав тирәсендә 10-15 кеше әнә шундый исәп белән сибелде. Башта шыпырт-шыпырт кына поездның артына, теге ягына чыктылар. Кем койрыктан, кем баштан, кем астан, Баязитова астан гына чыкты. Состав башындарак бер буш тормоз площадкасы сайлады. Якындагы фонарь бу площадканы яктыртып тора иде. Тормоз Матросова дип язылган. Шуны уйлап тапкан инженер фамилиясыдыр. Поезд артык озак торасы итмәде ахрысы, пышкыра-пышкыра сугыны алды бугай. Состав буферларын бәреп, дөбер шатыр артка чигенеп куйды. Инде сикереп менәргә дә вакыт. Кешеләр йөгерештеләр. Баязитова да тәвәккәлләп вагон баскычына барып тотынса, аңа икенче яктан толып эченә чумган кондуктор менеп килә иде. Харап кына булдык.
Баязитова нәрсә эшләгәнен уйлап тормастан алга таба йөгерде. Ул арада паровоз да кычкыртты, буферлар тагын да бер шатыр килеп алдылар. Бу тавыш акрыная барып, составның артына тәгәрәп, кара төнгә таба китте. Поезд җай гына алга шуа башлады. Баязитова бөтен көченә йөгергән хуттан баскыч сыман бер тимергә тотынды һәм аякларын җирдән ычкындырды. Күзләрен чытырдатып йомды. Китте, китте, китте. Күзләрен ачса, паровоз артындагы тендер баскычына тотынган икән. Тимер баскычтан үрмәләп, тендер артына менеп сыенды. Як-якта стрелка утлары күренеп калды. Сөялгәне тимер, басканы тимер, тотынганы тимер иде. Әгәр җигә кадәр 200 чакрым. Һәр хәлдә кулда йон бияләй булганда түзеп булыр. Аякны алыштыргаласаң, бераз кан хәрәкәтләнә, өшемәскә була. Шуып кына станциyaдан чыккан поезд кинәт кенә пошкырып тормоз салды. Буферлар гарасат куптардылар. Авыр пошкырып паровоз туктады. Главныйның ачы итеп сызгыртканы ишетелде. Тагын буферлар шыңгырады. Тик бу юлы поезд чигенә иде. Баязитова эшнең нәрсәдә икәнен аңлап җиткермәде. Поезд стрелкаларны узып, шау итеп станцияга кире керде һәм дөнья җимертеп туктады. Нәкъ шул секундта тендердан түшәк калынлыгы су массасы шуып чыгып Баязитовны кәрендерде. Ул аңына килгәнче, яңадан сыбызгы тавышы яңгырады һәм тагын бер түшәк су аның өстенә шуып төште. Инде поезд алга таба бара икән. Шулай йөри-йөри поезд станцияга нәкъ 3 тапкыр кирип чыкты. Соңгы кузгалуларында су инде 1-2 чиләк чамасы гына шуып чыга иде. Бу көе барса, кызый эше бүләргә тиеш иде. Нәрсәдә булса уйларга, хәл итәргә кирәк иде. Ләкин ул арада поезд инде чынлап торып станциyaдан чыгып киткән һәм алга таба тизлек алган иде. Баязитова поезд туктамыйча озак барса, эшнең начар булачагын сизде. Менә бераздан ул туңа башлар. Башта кием бозланыр, аннан үзе. Бозланып каткач, ул шуп вагоннар арасына төшеп калыр да туракланыр. Җитмәсә стипендиясе беткәч, Әлтәфидән 12 сум акча алып торган иде. Октябрь бәйрәмендә әнидән алып килеп түләрмен дигән иде. Әлтәфи нәрсә уйлар? Баязитованың 3 сеңлесе бар. Берсәле укырга да кермәгән. Алар барысы да педучилищеда укый торган апаларыннан да зур, белемле кеше юк дип ышаналар. Апаларына хәтта апа дип тә дәшмиләр. Булай да шу ничектер аның дәрәҗәсен киметер кебек тоела. Һәм шуңа күрә Баязитова сеңелләре каршында алма апай булып йөри иде. Бишаралар, апагызның капчыгындагы 400 грамм рулет әрәм була бит инде. Сезгә керәсе ризык булмагандыр шул. Менә улга хәбәр килер. Алма апай поездга кысылып үлгән. Ничек шыдарсыз ул кайгыга? Бәйрәмнән соң беренче дәрес рус теленнән диктант буласы иде. Рус теле укытучысы һич шиксез Баязитова диктанттан курыккан дип уйлашак инде. Ә бит һич тә алай түгел. Яза алыр иде Баязитова диктантны. Поезд ыжгырып чапкан көйгә кычкыртып алды. Акрыная башлады, тормозлар ысылдады, Баязитова башын чыгарып алга карады. Ерактан станция утлары җимелде иде. Һич тә көтмәгән урында, кырда поезд туктады да калды. Баязитованың мамык шәленә бияләй кадәр су килеп төште. Бу соңгысы иде. Баязитова карлы шлаг өстенә сикерде. Туңган аякларының сөякләре яңгырап алды. Ул бернигә карамый, состав буенча артка таба йөгерде. Аңа хәзер үзен тотып милицияга тапшырырга тиешле кешеләрне табырга кирәк иде. Аңа исән калырга кирәк иде. Кайда гына соң бу кондуктор дигәннәре? Урта вагоннарның берсендә ут яктысы күренде. Баязитова тыны булганчы йөгерде. Түбәсе ябык товар вагонының урта ишеге бераз гына ачылган, һәм аннан тәмәке уты күренеп тора иде. Поезд кычкыртты. Я кырда катып үләсең, я шушы утлы ишеккә ябышасың. Уйлап торырга вакыт юк иде. Баязитова бозлы бияләе белән ишекнең кырыена килеп ябышты. Буферлар шаулап алды. Билгесез куәтле бер көч аны күтәрде дә вагон эченә суырды.
Әллә кайтышлар бәрелде, әллә кайтыштагы сөякләр җылынып китте. Аң кергәч торып караса, каршында учак күрде. Зур табаклы тимерне вагон идәненә салганнар да ут якканнар. Вагонның ике башында да фонарь иленгән. Бераздан күз яләште. Вагон идәненә беркетелгән калын шпалларны киртләп, зур-зур мичкәләр урнаштырганнар. Бер кырыйда мул итеп салам өелгән. Анда тулып кигән берәү йоклап ята. Баязитова кул биргәне дәшмәде. Һаман тәмәкесен суыра-суыра башын чыгарып карап бара иде. Билгесез станциянең утлары җимелдәп калды. Кара урман башланды. «Я, куян баласы, син нишләп төнлә йөрисең?» – диде тәмәкеле кеше, вагонның шудырмалы ишеген ябып. Баязитова курыкмады. Хәзер ул исән калачак, сеңелләренә рулетны бирәчәк, Әлтәфигә әҗәтен түләячәк, һәм диктант дәресенә дә килеп җитәчәк иде. Салам арасындагы толып та карт аюдай кыймылдап учак янына килде. Булар азәрбайҗанлылар икән. Берсе татарча шактый ук чибәр сөйләшә, сугышка кадәр Казанның Чехов базарында җимеш саткан. Тик акчаны гына манат дип сөйләшә. Сорашып белделәр, кызы укудан 3 көнгә бәйрәмгә кайта икән, ә үзләре: «Менә Кавказдан кузгалганга ай була», – диде татарча белгәне. «Фронтка, алгы сызыкка барабыз. Анда кыш бик суык бит. Ә без сугышчыларга Кавказ җылысын алып барабыз». Кара мыйклы, кара күзле абзый көлде. Төнге учакта аның аппак тешләре ялтырап күренде. «Безнең Кавказның йөзем суын авыз иткән кеше үлми. Бу тереклек суы. Тик менә тиешле эшелонга такканчы гына озак селкетеп йөрттеләр. Син утырган станциядә көне буе яттык. Менә әле тактылар да, каядыр үз эшелоныбызны эзләп барабыз». Баязитова кыюланды. Шәлен салып учак ялкынына тотты, шәлдән пар күтәрелде. «Ах, вах, син юш түгелмесең?» – дип кара мыеклы шәлне кулына алды. Баязитова хәлне сөйләп бирде. Кара мыеклы ыгы-зыгы килде. Агамали, бала харап булган, өстенә су куелган. Кырыйдагы мичкәне аш. Бала харап булган, үпкәсе шишә» дип кабаланды. «Аш мичкәне үзем җавап бирәм, кеше харап була». Әшкелтем сыйыклыкны Баязитова күзен йомып йотты. Ярты стакан чамасы кире кайтарды. Сыйыклык тамакны, күкрәкне яндырды, аннан тәнгә җылы тарала башлады. Шәл кипте, инде телогрейкадан да пар күтәрелә иде. Тишек чабатадан, йон ыек башлардан да пар чыга. Рәхәт булып китте. Поезда инде туктап тормый, чаба да чаба. Менә ничек рәхәт ут янында. Ут янында. Ут. Баязитова кайтып күргә капчыгын чишеп, газетага төрелгән рулетны әнисенә бирде. Сеңелләре йөгерешеп килделәр, кочакладылар. Әнисе: «Эй, юләр бала, ник моны үзең ашамадың?» – диде. Кечкенә сеңлесе: «Алмапай, ә конфет бирәләр монда?» – дип кызыксынды. Рәхәт үзеңдә. Бик рәхәт. «Син төшәсе станция түгелме бу?» Баязитова сискәнеп уянып китте. Учак сүнеп бара, вагонның ишеге яртылаш ачык, ишек янындагы абзыйның башы тирәсендә тәмәке уты җемелде иде. Баязитова сикереп торды, нәкъ әгерҗенең үзе икән. Азәрбайҗанлы агай Баязитовның кулыннан тотып җиргә бастырды. Ноябрьнең алама бураны басылган, көнчыгыш ягы карашкыл кызгылт төскә кергән иде. Юлның калган ягын, 6 чакрымны Баязитова гел йөгерде. Ул кайтып кергәндә әнисе мичкә яккан. Сеңелләре мичтән төшкән ялкында җылынып, түшәктә аунап яталар иде. Өйдә шыр-шу китте. Әнисе: «Эй, бала, үзең ашамыйча шуның кадәр җирдән нигә аш кайттың?» – диде. Эң кечкенә сеңлесе рулетның үзенә тигән өлешен ялмана, «Алмапай, ә конфет алып кайтмадыңмы?» – дип елышты. Йокы килә. Авылдан училищега кадәр нәкъ 12 чакрым. Тулай торакка кичтән барып кунасы килми. Ял көнне анда салкын, шыксыз була. Булай ичмасам атна кыскара. 5 кич кунсаң, атна тамамлана. Ләкин дүшәмбе көн иртән торып дәрескә баруы
Әҗәл. Кемдер дүшәмбе авыр көн дип әйткән имеш. Ул кеше моны инде дүшәмбе көн иртән йокыдан торын искә алып әйткәндер. Тышта әле караңгы, утлар алынмаган, буран сыбырып тора. Менә Рәдифләр тәрәзәсе. Ут юк. Рәдиф 8-нчене бетергәч, прицепчик булып эшли башлады да, менә кышкы төндә рәхәтләнеп йоклый. Алар өендә йокы аеруча тәмле. Менә киң чиста идән, анда тәгәрәшеп Рәдифнең энеләре йоклый. Аска тулып, тун җәйгәннәр, шәбәләнеп беткәннәр. Бер энесенең аягы икенче бер энесенең муенына салынган, ә иң кичкенәсе 2 яшьтәгесе мүкәләгән килеш капланып яткан. Алар да һәр төнне шулай. Эх, нигә генә укып йөрергә, нигә прицепка гына утырылмагансың? Ул артта калды. Алда кара кушкыл урман, анда буран юк, бүрекнең колакларын ычкындырасың, тып-тын, җылы. Менә ул анда пишән кибәннәре. Ул кибәннең астында бик рәхәттер. Анда берәр җәнлекнең оясы бардыр. Алар әтисе, әнисе, балалары бергә җыелышып, җир җиләгисе килеп торган пишәндә рәхәтләнеп йоклыйлардыр. Эх, нигә безнең заманда магъҗиза булмый икән? Булсын иде менә шулай. Синең каршыңа бер кеше килеп чыга. Ул сине таный, булай ди. Әнекәш, бүген уку төштән соң бит. Менә шуннан, нәкъ шушы турдан пишән кибәннәр янына кереп китәр идең дә, астына ук кереп йоклар идең. Озак итеп, рәхәтләнеп йокларга иде. Ләкин теге кеше чыкмый. Кибәннәр инде артта калдылар. Яктыра башлады, урман да бетте. Кырда салкынча сиберә торган буран. Иртәнге сорлыкта урман кырындагы училище бинасы күренә. Бер катлы агач йорт, урман буена сыя алмыйча, кырдагы кар диңгезенә таба сузылып таралып ята. Класста җылы, морҗа исе башка тия торган зәңгәр ис. Бөтен буыннар талып кала, тар парта арасында тик утыруы шундый рәхәт. Ләкин күзгә нәрсәдер өелә, нәрсәдер укытучы өстәле яныннан очып килә, туп-туры синең күзеңне каплый, баш аска төшеп китә. Юк, бу әйбер бинокль икән. Әнә шуның 2 трубасы эченә йокы тутырылган, тыгызлап. Шул бинокль кара тактадан ычкына да, салмак кына тирбәлеп синең күзеңә килеп терәлә. Менә труба эчендәге төтен сыман әйбер чыгып, синең күзләреңне каплый. Баш кисәк кенә аска сыгылып китүгә, бинокль юк була. Әллә каян укытучы тавышы ишетелә. Баш килеш буран, иялек килеш буранның, юнәлеш килеш буранга дип нәрсәдер сөйли. Шул арада бу сүзләр барысы да вак кисәкләр булып уча башлыйлар. Аларның һәрберсе бер кисәк йокы икән. Алар күзгә килеп керәләр, башына урайталар. Баш тула. Буран, буранның, буранга, буран, буранның, буранга. Өстәл янында басып торган апа да һич тә укытучы түгел. Ул теге пишән кибәннәре янында очрарга тиешле кеше икән. Ул кеше дә түгел, әллә нинди мамык сыман төтеннән уйышкан бер гәүдә икән. Ул үзе йокы икән, менә ул аз-азлап йокы очырта икән. Буран, буранның, буранга, буран, буранның, буранга. Мамык сыман гәүдә бөтенләй таралып беткәч, барлык укучыларга башларын өстәлгә салып, теләгәнчә йокларга рөхсәт ителәчәк икән. Юк, алай түгел. Монда парталар юк. Бу пишән кибәне төбендә икән. Менә хуш исле пишәнне тишеп кергәннәр дә йомшак тәпиләренә башларын салып 2 куян йоклап ята. Ул куяннарның берсе баш килеш, икенчесе иялек килеш икән. Ә кибәннең бу ягын өстән зур итеп казыганнар. Анда Рәдиф үзенең энеләре белән йоклап ята. Кечкенә энесенең аяк бармагы Рәдифнең авызына ук тиеп тора. Барысы да күкрәкләрен селкетә-селкетә мышныйлар. Шунда ук кибән төбендә бер патефон әйләнеп утыра. Пластинкадан бию такмагы ишетелә. Буран, буранның, буранга. Шул көйгә кибән арасында бер олы апа бии. Үзе бии, үзенең күзләре йомык, рәхәтләнеп йоклый. Ул таныш кеше татар теле укытучысы Рабига апа икән.
Куяннар да, Рәдиф тә, аның инеләре дә, Рабига апа да рәхәт чигәләр. Тик сине генә ниндидер ачы тавыш бүлдерә. Ул кыңгырау тавышы икән. Грамматика дәресе тамам. Өйгә эш, чиләк сүзен һәр ике санда төрләндереп дәфтәргә язып килергә. Рабига апа җәнлек тиресеннән теккән соры тунының җиңеннән кулларын чыгара. Аның дәресе дүшәмбедә 1 сәгать булганлыктан, соңга калучылар да, йоклап утыручылар да була. Йоклаган укучыларга ул ачуланмый. Тик дәресеңне генә белеп кил. Сезнең каныгыз азайган ди ул. Менә сугыш бетәр, теләгәнчә шикәр, яшелчә, җиләк җимеш ашарсыз. Йоклау кан азлыктан ул. Шулай да йокы рәхәт эш. Шулай да уку дигәннәре таш кисәр идек, укымас идек. Менә ташлыйм, менә качам дип йөри торгач, инде икенче чиректә үтеп бара. Иң авыры рус теле дибез. Юк, алай түгел. Иң авыры психология. Аты кыргыры фән. Меланхолик, сангвиник, холерик, флегматик имеш. Гыйзатуллин меланхолик, Альтафи флегматик, Зарифуллин холерик имеш. Юк, иң авыры шулай да немец теле. Үзе булсын ул бер дигән дошманыңның теле, шуны тагын өйрәнеп ят. Шуның өстенә укытучысы, нечкә аяклы, чандыр яңаклы, шүрәле бармагыдай нәзик озын бармаклы ир уртасы бер кеше. Уң кулындагы озын урта бармагын күзеңә терәгәндәй, шуқый-шуқый белем бирә. Син ничә тел белсәң, шуның кадәр әйбәт кеше фәлән төгән дип йөрәкне боза. Син бүген 1-2 алдың, димәк син Гитлер тегермәненә бер чүмеч су салдың. Син 1-5 алдың, димәк син фашизмга удар ясадың. Һәр сүзе ярага тоз. Җитмәсә татар сүзләрендә үзенчә бозып сөйләп үзәккә үтә. Бүген дими, бүген. Соңга калдың дими, сыңа калдың. Шуңа күрә сүзе авыр, һәр җөмләсе баш миенә чүкеш белән суккан күк. Немец теле бөек тел. Немец милләте дөньяга Гётене, Шиллерны, Бетховенны бирде. Немец халкы кешелек җәмгыятенә Марксны, Энгельсны, Бебельне, Липкнехларны бирде. Эрнст Тельман немец телендә сөйләшә. Милләр кабара, баш шаулый. Немец телен Владимир Ильич бик яхшы белгән. Фридрих Энгельс 8дән артык тел белгән. Я Хода, моннан соң ничек яшәрбез? Бер генә чит тел белмибез бит. Шуны уйлагач, баш мие бөтенләй эшләүдән туктый. Ә сары күлмәкле чандыр ир тугын дәвам итә. Без бүгенге көндә сезнең белән немец милләтенә каршы көрәшмибез. Без сезнең белән кешелек җәмгыятенең иң кабахәт адәм актыклары фашистларга каршы көрәшәбез. Немец булу әле ул фашист булу дигән сүз түгел. Чандыр кул уйный да уйный. Менә хәзер ул уйнаудан туктар, хәзер ул кемне дә булса бастырыр. Бу бик коры кеше. Моның белән шаярып булмый. Бу белдергәнче укытачак. Кем генә котыртты соң безне укырга? Нинди хәерсез сәгатьтә юлга чыгылды соң? Ну, бу ипи карточкасы. Шуңа кызгып кына педучилищены сайлап алдык бит. Бүген без узган дәрестә өйрәнгән кылаям бу текстын кабатлыйбыз. Тагын газап, тагын баш өстендә рәшә, күз алдында быжыралар. Әйе, бу текст хәтердә, бик хәтердә. Гомердә дә онытырлык итмәдең узган дәрестә. Һәр сүзен хор белән әйттереп, җаныбызны каһәрләдең. Нахайнмаль дип җилегебезне суырдың. Янәсе тагын бер мәртәбә, янәсе тагын бер мәртәбә, тагын бер мәртәбә. Менә монда бер сүз бар дидең, ансы французча, плантаге дип язылган, плантаже дип укырга дидең. Кат-кат кисәттең. Ул көнне Альтафи хәтта авылына хат та язды. Имеш, немец телен без инде суырына эчәбез, но шуның өстенә азмас француз телендә өйрәнгәлибез. Чираттагы корбан Гыйзатуллин.
Класста сыйык кына калтыравыклы тавыш ишетелә. Ижик сайын төртелеп, шигенә худ белән кисәк алдырып, Гыйззәтуллин укый. Бите кып-кызыл. Ышан син аңа, минем каным аз дип йөргән була үзе. Калаям бу арбайтәтә, арбайтәтә, auf, әйнәр, айнә, планта. Харап кына булмаса ярар иде бала. Плантажа кирәк. Кеше буласың килсә, брук хәтерлә шулай укы. Юк, газап барсын да оныттырган. Айнәр, планта. Шигерде бер хәл булыр. Хәзер кызлык белән чыгып киткәндә, ни булса да булыр. Auf einer Plantage in Afrika. Нәкъ шул секундта класста кемдер төшкереп җибәрде. Һәм плантаге шул тавышка күмелде. Бөтен класс бер юлы сулыш алды. Дөм бәхетсез түгел икәнсең, Гыйззәтуллин. Ләкин күрәчәкне күрми, гүргә кереп булмый диләр. Гыйззәтуллин бу төшкерү аркасында әле үзенең нәрсәдән котылганын белми иде. Сары сатинлы гәүдә алгарак сузылды, озын бармак класс өстенә таба очты. Нахайн маль! Класс яңадан тораташ булып катты. Күрше бүлмәдәге пианинода җыр укытучысы уйный ахрысы. Нигәдер гел бер теленә басып, бер үк тавышны бирә. Бу тавыш класстагы авыр тынлыкта маль булып ишетелә. Язмыштан узмыш юк. Нахайн маль икән, нахайн маль. Шәнчелеп китсен. Бөтенләй сыйыкланган кызлар тавышы белән Гыйззәтуллин теге җөмләгә тагын кереп батты. Калаям бу, Калаям бу, арбайтәтә auf einer. Кара син дуңгызы ничек шома бара? Auf einer Plantage in Afrika. Классны коры яшен суккандай булды. Сары күлмәкленең зәһәр тавышы яңгырады, озын бармак Гыйззәтуллинның каш өстенә атылды. Плантагема! Бу шул кадәр каты, шул кадәр кычкырып әйтелде ки, юк барга ышану белән дан тоткан Әлтәфи хәтта култык асларын сыпырып алды. Гыйззәтуллин теге коры яшен чатнаган вакытта авызын ачып калган иде. Берничә секунд буенча шуны яба алмыйча катып торды. Бите аппак булды, ләкин сары күлмәкле нигездә мәрхәмәтле кеше. Ул Гыйззәтуллинның битенә кызыл таплар чыккач кына яңадан дәште. Кабатла минем арттан, диде. Аның тавышы һәр сүзе шырт-шырт итеп шатнап чыга иде. Физика кабинетында электр тогы ясый торган бер машина бар. Шуның аксыл тәгәрмәчен бик каты әйләндергәч, металл щеткалары шарт-шорт килә. Һавага әллә нинди җиңел төссез ис тарала. Моны имеш озон дип атыйлар. Сары күлмәк эчендәге юка гәүдәсен озын бармагын селкетеп сөйләгәндә, моңардан да шундый ток тарала. Шарт-шорт. Класска хәтта озон исе чыккандай була. Кабатла минем арттан, мин ялкау, игътибарсыз малай. Ну? Беттек. Тагын бер шартнау. Гыйззәтуллин питон авызына үз ихтияры белән кирип барган гипнозланган куян шикелле берни аңламыйча аның артыннан кабатлый. Мин ялкау, игътибарсыз малай. Минем дәрескә әзерлексез килүем, бүген дошманга ярдәм итүем дигән сүз. Минем дәрескә әзерлексез килүем, дошманнан ярдәм итүем дигән сүз. Гыйззәтуллинның күп яшәсә 2-3 минутлык гомере калгандыр. Менә бу кешенең каршында ул кисәк авар. Тагын әйттермәсә генә ярар иде. Харап була бит малай. Кабатла, мин бүген 2 алам. Мин бүген 2 алам. Шуның белән мин Гитлер тегермәненә бер чүмеч су салам. Шуның белән мин Гитлер тегермәненә чүмечләп
Бер шүмеш су салам. Ну, нык кеше икән бу Гыйззатуллин. Тәки бөтенсен әйтеп бара бит. Кабатла, ләкин мин алдагы дәрескә әзерлек белән киләчәкмен. Тырышып укып, мин фашизмны җиңү көнен якынайтачакмын. Гыйззатуллин биреште. Тавышы теткәләнде, вак-вак кисәкләргә таркалды, бер үзлексез борыныннан акты. Якынайтачакмын сүзне әйтеп бетерә алмыйча, кинәт кенә урталай сынып партага ауды. Сары күлмәкле исә безгә бүтәнчә бәйләнмәде. Бераздан йомшак кына тавыш белән булай дип сөйләп китте. Суда еракка йөзгән кешедә билгеле бер урында шикләнү туа. Ә шунда батсам дип куркып куя ул. Менә шул ноктаны узгач, ул кеше үзенең көченә ышана башлый һәм алга таба җиңелрәк бара. Сез дә хәзер менә шул ноктада, ләкин без моны узарбыз. Әйе, узарбыз. Аның тавышы тагын шартлый башлады. Партия, хөкүмәт бездән укытучы кадрлар көтә. Институт студентлары бүген кулларына корал тотып фашизмга каршы көрәшәләр. Сезнең күбегез ихтимал 7 еллык мәктәптә чит тел укытучысы булып эшләр. Партия, хөкүмәт мине бүгенге көндә фронтка җибәрмичә сезне укытырга куштылар. Мин үземнең сугышчан бурычымны ил алдында намус белән үтәргә тиеш. Сезнең яхшы укугызга ирешү минем изге бурычым һәм мин моңа сезнең белән берлектә ирешәчәкмен. Шул вакыт урта бармак безнең өскә атылды һәм тавыш шартлады. Һич шиксез ирешәчәкмен. Ирешер бу. Бу ирешә торганнардан. Әнә гомердә булмаган тәртипләр кертте дәресендә. Әзерләнмичә килгәнне алдан әйтәсе. Исемлек барлауга. Ничек инде ул әйтәсе? Тегеләй ичмасам тотылмый калуың бар, ә монда үзең теләп башыңны бүкәнгә китереп куясың. Моннан һич кытылып булмый. Дәфтәр өйдә калган дигән буласың. Моның нәрсә әйтәсе билгеле. Ул синең шулай үзе каламыни? Ди. Я моңа ничек дип җавап бирәсең инде? Юк дисең. Соң шулай булгач, кем калдырган? Кала бер генә хут. Мин калдырдым дисең. Әтеңә шул гына кирәк тә. Алаймыни? Әле син коралыңны ташлап сугышка керәсеңмени? Дип җилегеңне суыра. Кай вакытта мин ул текстны укыйсы икәнен белмәдем дип карыйсың. Бу очракта ул бөтенләй сине параличлый. Ә укымаска икәнен каян белдең? Дәрес бетте. Без авыр кайгы баскан кыяфәттә урыннарыбыздан тордык. Ул немец телен ничекләр итеп өйрәнербез. Ә бу үзенекен итми калмый инде. Моның хәтле көчәнүгә баш ничек чыдасын? Әнә ул Гыйззатуллин кеше була алырмы инде? Без малайлар класс бүлмәсендә калдык. Елмаерга тырыштык. Булмады. Тәрәзә янына җыелышып күзләребезне еракка текәдек. Беркем бер сүз дәшмәде. Шул вакыт класс ишегендә тагын сары күлмәкле күренде. Җиңенә кызыл бәйләгән. Димәк, бүген ул дежур укытучы. Безгә карамыйча гына яны белән басып булай диде. Дежур укучы форточканы ача, парта өсләрен тактаны сөртә. Калганнар барысы да коридорга чыгып, җырлы уенга керәләр. Ача, керәләр. Бу сүзләргә җиңел холыклы Зарифуллин бик гарләнде. Әллә ачмый торганнардыр, әллә керми торганнардыр, дип ишек ябылга ул бик нык үртәләнде. Кара син аны, каян килгән куәт бу кешедә? Ашыгыз дими, уенга чыгыгыз дими. Юк, үзен алай ваксытмый, хәтта безгә карамый да бит. Ашалар, керәләр имеш. Партадан башын күтәреп иң беренче булып Гыйззатуллин чыгып китте. Бичара. Мәктәптә 7 ел укып, аның бер генә мәртәбәдә кызлар белән җырлы уен уйнаганы булмагандыр. Шулай Гыйззатуллин теге сары күлмәкле янына үз ихтияры белән китте. Әлтәфи исә бик батыр кыяфәттә гәзит кәгазеннән ясаган карталарын чыгарды. Безнең арада кичкенә генә ыгы-зыгы булып алды, сүзне Зарифуллин башлады.
Нәрсә бу бигрәк тагын мыскыл итәм дигәчтә? Кызлар белән түгәрәк уен уйнарга бигрәк тагын. Ничә ел колхозда эшләгән башың белән оя алмыйча. Исегез киткән икән. Уен уйнау мәҗбүри түгел. Чыкмыйм мин ифшу. Анысына билге куя алмый ул. Дөнья явыз ул беләсең килсә, белдеңме шуны? Зарифуллин шул урында бүленеп калды. Чөнки ишектә сары сатин күренде. Зарифуллин, ни өчен уенда түгел? Зарифуллин ялан баш тора иде. Ниндидер аңсыз хәрәкәт ясап, башыннан бүрек эзләде. Ләкин бүрек парт астында икән. Абый, мин... Юк, син сорауга җавап бир. Ни өчен син уенда түгел? Зарифуллин шулай итеп бер сүз дә әйтә алмады. Ул бер читкә барып басты. Эшнең бик җитдилеген аңлаган Әлтәфи карталарын җыеп, тиз генә уенга таю юлын карады. Халимов, син кая барасың? Уенга барам, абый. Юк, тукта, урыныңда кал. Абый, мин уенга кермәкче идем. Юк, син инде хәзер кермисең. Абый, керим инде. Әйтеп торам, хәзер син инде. Әлтәфи баскан урында катып калды. Ни өчен соң? Нәрсәгә соң? Бу укытучыларның сөйләшүе, каның катарлык итеп сөйләшәләр бит. Һәм гомумән нигә соң дип әйтми, соң дип сөйли? Үзәккә үтәрлек булсын дипме? Кара такта буена барыбыз да тезелеп бастык. Әле 2 минут элек кенә барыбыз да геройлар идек. Хәзер уенга керергә ялынабыз. Кертмиләр. Безнең маңгайлар каршында озын бармак уйный. Сез сугыш вакытында теләсән нинди тәртипсезлекләр эшләп өйрәнгәнсез. Бүген аңа нокта куябыз. Мин сезнең булай булсагыз, каныгызга тоз салырмын. Сез булачак педагоглар, сезгә балалар белән уен оештырырга кирәк булачак. Сез тәрәзә янына җыелып карта сугасыз. Сезнең каныгызга тоз салырмын мин. Хәзер Халимов карталарын күтәреп минем янга керә. Ул көнне төн бик маҗаралы булды. Гыйзатуллин төнне 2 тапкыр кычкырып уянды, әллә нәрсәләр әйтеп саташты. Зарифуллин саташып көлде. Мин йокыга китә алмыйча юка иске одеялга төрнеп күзләремне йомып яттым. Тәрәзә артында буран сызгыра. Өй нигезенә терәлеп үскән тигәнәкме нәрсә буран белән селкенеп стенаны кытырдата. Караңгы һәм куркыныч. Йокламаган көе саташам. Имеш, ишек янындагы йомры мич бөтенләй мич түгел икән. Аның төсе дә ак түгел, өстендә сары сатин күлмәк икән. Әнә ул мичтән озын бармак үсеп чыга. Ул бармак күз арасына таба сузыла, һәм мичтән тавыш чыга. Тоз салырмын, ди. Шулай газаплы төн узды. Иртәгесен һәркем күргән төшен сөйләде. Гыйзатуллин төшендә Гитлерны күргән икән. Бик зур тегермән басуы, ди. Шунда тегермән арыгына атланып Гитлер утыра икән. Кулында 8дән үргән камчы, ди. Гыйзатуллин бу астындагы ниндидер бер чокырдан үрмәли шүмеш белән су ташы икән. Шүмешен шул арыкка бушатуга Гитлер теге камчы белән шыжылдатып аның аркасына суга. Һәм нахайн-маль дип тагын теге чокырга төртеп төшерә икән. Зарифуллин кичтән юк кына бер әйбер аркасында Әлтәфи белән бергәләшеп алган иде. Төшенә дә Әлтәфи кергән. Имеш, Әлтәфинең беләген кемдер пәке белән ярган, ди. Шул ярыга немец теле укытучысы бик пөхтәләп, әкренләп кенә вак тоз сибә, ди. Әлтәфи күзләрен йомып, тешләрен кысып газаплана, ди. Немец теленең алдагы дәресендә 3 малай 5-ле алды. Булар Зарифуллин, Пермяков һәм Гыйзатуллин иде. Сары күлмәкле дә безгә ошый башлады. Хәер, кышка таба ул сары күлмәген салып, свитер киеп йөри иде инде. Онегин суаларга чират тора. Ялтыравыклы ак чынаяк таш белән тышланган мич. Өске ягында бизәкле ташлар, җиз капкачлы куышлар. Мичтә шарт-шорт килеп ак чыршы яна. Тәрәзәләр зәп-зәңгәр булып каткан, төнге буран үзенә бер корбан сорагандай түбәне чытырдата.
Элекке заманда бу йорт зур алпавытның дачасы булган. Шәһәрләшкән алпавыт җәйләрен шушы мәхәббәт агач йортта сирень бакчасы эчендә яшәгән. Ни бары 25 ел элек әле шулай булган. Әлбәттә, алар үзләренең нәзек бармаклы, ак чырайлы курсистка кызлары белән бу йортта гапләшеп чәй эчкәннәрдер. Асраулар патносларга салып аларга ширбәт ташыганнардыр. Ә бүген бу йортта мич каршында без утырабыз. Мәскәү татары мич яктысында тез башына минем сочинениены куйган да тикшереп утыра. Хата турында сүз озын булмый. Ничек кирәк иде, дип кенә сорый да, дөресен әйткәч төзәтеп куя. Ә менә дөрес язылган урыннардан баруы бик авыр. Ни өчен болай яздың? Нинди кагыйдәгә нигезләп? Ә ни өчен алай түгел? Шулай сорый да күзлек өстеннән карап куя. Так. Шуннан ул торып өстәленә бара, анда аның төреп куйган тәмәкесе була. Шуны алып килә дә мундштугына киертә. Мичтән кыскыч белән күмер ала, тәмәкесенә ут кабыза. Тирән итеп бер суыра да күзлек өстеннән карап, «Давай закурим» ди. Мин каушап китәм. Борын йомшый, бер сүз дә дәшмим, ә ул тәмләп бер суыра да былай ди. Мин сиңа былай шаярып кына әйтәм. Кызык өчен генә. Син тартма аны. Менә актык курскача миндә русча укысаң, югалмассың. Сине тормышта зур эшләр көтә. Бер вакыт син зур хөрмәтле кеше булырсың да минем янга миңа рәхмәт әйтергә килерсең. Шул вакытта син миңа «Давай закурим» диярсең. Миңа бик яхшы сортлы папирос тәкъдим итәрсең. Ул вакытта сугыш беткән булыр. Мин дә Мәскәүдә булырмын. Ә беләсеңме, мундштук каян алынган? Мунд немец сүзе, авыз дигән сүз. Штук әйбер дигән сүз. Авызга каба торган әйбер. Галстук та шулай бит. Немецча муен яулыгы дигән сүз. Ә син татарның классик әдәбиятын беләсеңме? Русчалыгы бер ни дә укымаганыңны беләм. Ләкин син бик күп нәрсә белерсең. Карл V испан теле Алла белән, француз теле дуслар белән, немец теле дошман белән, итальян теле хатын-кыз белән сөйләшү өчен уңайлы дип әйтә торган булган. Ләкин мәшһүр Ломоносов былай дип өстәгән. Әгәр дә император җәнаплары рус теле белән дә таныш булса, ул телдә буларның һәр кайсы белән дә сөйләшү мөмкинлеген күргән булыр иде. Ә татар телендә роман язучылардан кемнәрне беләсең? Шәриф Камалны гынамы? Башка кешене ишеткәнең юкмы? Башка зур язучылар булмаганмы? Казак кызы дигән әсәрне ишеткәнең бармы? Ул мичкә утын өсти. Минем тез башларым җылына, чабададан парлы юкә исе күтәрелә. Укытучы пиджагын сала, жилеткадан гына кала, ләкин галстугын салмый. Ул шкафыннан кара күн тышлы алтын хәрефләр белән язылган китап күтәреп килә. Менә бу 1898 елгы басма ди ул. Бик саклык белән генә китапны ачып. Икенче курста без моны узарбыз. Бу брат бөтен китапларга китап. Евгений Онегин. Моны яратмаган кеше рус телен белә алмый. Бу әсәр бөтен рус теленең амбары. Татьяна нинди гүзәл кыз, а? Не спится, няня, здесь так душно. Ул күзлеген сала кия, күңелдән укып китте. Ничек диләр, Евгений Онегин артык кеше дип укыталармы? Юк, алай гына түгел шул. Монда бөтен бер заманның фәлсәфәсе, теле, сулышы. Әгәр син шушы әсәрне ярата алсаң, рус әдәбиятын үзләштерә алырсың. Һәм ул Онегин турында укып китте. Тышта буран һаман улый. Сугыш кырында да шундый зәһәр буран булса, анда бүтәнне күпме кеше катып үләр. Карт укытучы җылы өеннән мине соң гына азатты. Мин киез итек чабата исе килеп торган тулай торакка кайтып йокларга яттым. Зарифуллин тешен шыгырдата, Гыйзатуллин авызын чап-чуп китереп саташып нәрсәдер ашый иде. Минем тешемә төнлә Евгений Онегин керде. Ул кап-кара ялтыравыклы цилиндрдан
ак перчаткалардан һәм бер саплы күзлектән иде. Имеш, иртәнге якта ашханәдә кайнар су алырга аның белән бергә чираттырабыз. Икебезнең дә кулда немец солдатының котелоклары, Онегинның да аягында чабата. Ул кышны сочинение язган сайын һәрберебез укытучының мич каршында әдәбияттан өстәмә дәрес алып кайттык. Гренландиядә тәмәке үсә. Бүген безнең класста яңалык. 4 дәрестән соң укуны бөтенләй ташлап Гыйзатуллин качты. Барысы да юктан гына булды. Рус теле укытучысы аннан «Что было задано на дом?» дип сорады. Бу бик гади сорау иде, ләкин Гыйзатуллин коелып төште, борнын тарта-тарта ул бер җөмлә эчендә шыккысыз булып буталды. Назание даным, наданы задым, занады заным дип озак газапланды, тирләде. Укытучы аны такта янына чыгарды да тикшерү өчен бер җөмлә яздырды. Гыйзатуллин тактага «Карим опоздал на урок» дип язып куйды. Эш бик җиңел. Иянең астына бер сызык, хәбәрнекенә 2 сызык сызасы да, шуны русча сөйләп кенә бирәсе иде. Гыйзатуллин әлбәттә буларны эшли ала иде. Ул ияне дә, хәбәрне дә тапты, ләкин укыганда урок сүзендәге басымны беренче җиккә күчереп харап булды. Укытучы моңа бик зур игътибар бирде. Сүзне башта ижекләп, аннан бөтене белән әйттерде. Әйбәт чыга. Ләкин шуны җөмләсе белән укыганда басым яңадан беренче җиккә күчеп утыра. Менә бәлә. Мәскәү татарының куллары калтырый, тавышы үзгәләнә. Инде без булып безнең дә Гыйзатуллинны кыйнысыбыз килә. Укытучы урында булсак, билләһи инде изеп ташлаган булыр идек. Ләкин ул алай итми. Шушы сүзне дөрес укымыйча торып, алга таба бара алмыйбыз ди ул. Гыйзатуллин инде күзләрен өметсезлек белән бушлыкка терәгән. Булмастайына тәмам ышанган. Аның күзләре җансыз пыяла. Син өметеңне җуйма, Гыйзатуллин, ди аңа укытучы. Син барыбер русчаны бик әйбәтләп беләчәксең. Мин моңа ирешәчәкмен. Минем изге бурычым ул. Аңладыңмы? Кыңгырау шылтырап Гыйзатуллинны бу тораташ хәленнән коткарды. Ләкин шул көнне үк аның училищедан качуына ачуыбыз килде. Ни өчен ачуыбыз килде? Моны без ул вакытта аңламадык. Күп еллар үткәч кенә бер нәрсә аңлашылды. Шул көннән соң без Мәскәү татарын инде ярата башлаганбыз икән. Бәлки Гыйзатуллинның училищедан качуына рус теле дәресе төп сәбәп тә булмагандыр. Кем белә, бу көн аның өчен гомумән уңышсыз булды. Иртән дәрес башланганчы ул Әлтәфи белән бергәләшеп алды. Әлтәфи 28нче елгы. Аның әлбәттә сугыш башланганчы ук мускуллар ныгып калган. Гыйзатуллин аңа көч җитмәсен сизгәч, бер читкә таю ягын карады. Һәм укытучы кергәнче гел бер сүзне кабатлады. Мөрәләләр белән тапмада, өләшмәдә, мөрәләләр белән бәйләнсәң башын суттан чыкмас, мөрәләдә кеше төсле кеше бармыни соң анда? Икенче дәрес география укыту методикасы дәресе иде. Анда да Гыйзатуллиннан сорадылар. Методика җиңел фән. Телгә бай булсаң, анда бирешмәскә була. Шулай да сугышып алуның хикмәте булдымы, Гыйзатуллин беткәнче ялгыш сөйләде. Ярым шарлар картасын ул 7-8 мәртәбә шарым ярлар картасы дип атады. Аннан зоология. Иртә уңмаган кич уңмас, кич уңмаган һич уңмас диләр. Зоология дәресендә Байзитовага ярдәм итәр өчен генә бастырылган Гыйзатуллин бөтенләй кешелектән чыкты. Ул елга хламида мададасы дигән сүзне һич кенә дә йырып чыга алмады. Күпмедер газаплангач, елга Хамидулла анасы дигән бер җөмлә чыкты. Ләкин ул Гыйзатуллинның көлкегә калуына гына сәбәп булды. Аннан ул беткәнче хаф сава дип сөйләде. Монысына укытучы да көлми булдыра алмады. Шулай Гыйзатуллинның арадан китүе күңелләргә шом салды. Ул бер трагик геройга әйләнде. Ул көнне барыбызның да кәеф начар булды. Бары тик соңгы дәрес география гына күңелле узды. Училищеда география фәненә сабыйларча гашыйк ирле-хатынлы географлар бар иде. Алар өчен дөньяда географиядан башка бер ни дә юк. Шуңа күрә бөтен училище география белән җинләнгән. Яшь сәяхәтче түгәрәге дисеңме, синоптик җәмгыяте дисеңме, барысы да бар. Безнең класска географиядан ирекрә иде.
Ул сөйләгәндә бөтен дөньяңны онытасың. Ул сине Африка чүлләрендә эсселәтә, Патагониядән утлы җир утрауларына алып чыга, Һиндстан джунглиларында адаштыра. Ул сөйләгәндә дәреснең үткәнен сизми дә каласың. Бөтен класска бер генә дәреслек бар. Шуңа күрә теге бу илнең халкы экономикасы турындагы мәгълүматларны хәтердән сөйләү бик авыр. Ләкин географ безгә икелне куймый диярлек. Менә ичмасам ул кеше. Училищеда географны яраталар иде. Моның сәбәбе географ директорны яратмый дигән хәбәр йөри иде. Ә директор дөнья явызы, мамыксыз торна, синең рухи дөньяң белән бер вакытта да кызыксынмас. Имеш, укытучыларның дисциплинасын ныгыту исәбе белән директор китте дәфтәре булдырган. Ягъни училищега килдең, фәлән сәгать, фәлән минут дип килгән вакытыңны күрсәт. Киттең, шулай ук. Географ имеш, шуңа ачу итеп дәфтәрне булай тутыра икән. Сәгать 7:45 минутта килдем. 7:48-дә тәмәке тартырга коридорга чыгып киттем. 7:56-да тәмәкене сүндереп учительскаяга кердем. Һәм башкалар. Ләкин Әлтәфи моңа әллә ниләр өстәп сөйли. Алай гына язмаган ди. Бер көнне имеш, географ бу дәфтәргә үзенең бер җиргә чыгып киткәнен һәм эшен бетереп кергәнен 3 минут аерма белән язып куйган ди. Директор шул көнне дәфтәрне юк иткән ди. Сугыш елларының кырыс тормышы географларның семьясын мәктәптән мәктәпкә сөреп йөрткән. Буларның бала чагада кием салым да юк, үзләре белән бер-ике бәйләм китаплары гына бар. Алар элеккеге леспромхоз йортының бер бүлмәсен алып торалар иде. Без аларга берничә мәртәбә утын илттек. Өйләрендә шыр ялангачлык. Шкаф өстендә бер глобус, ялангач стенада ярым шарлар картасы. Марҗа агартылмаган, тәрәзәләрдә пәрдә юк, савыт-саба күренми. Коры өстәлнең уртасында аш тәлинкәсе тора. Аның эче тулы тәмәке төпчеге. Ире дә, хатыны да өзлексез тәмәке тарта. Иренең яңак сөякләре калкып тора, үзенең авызы тулы көмеш теш, сугышка кадәр чибәр шәп егет булгандыр. Аның ашказанның яртысы юк дип сөйлиләр иде. Кайчандыр яхшы булып исәпләнгән пальтосының каракүл якасы инде такрайган, кесә тирәләре беләүләнеп ялтыраган. Аның сул кесәсендә һәрвакыт янчык белән тәмәке һәм кәгазь булыр. Дәрес тәмамлануга ул бер кулына журнал тота, икенче кулы белән кесәсеннән янчыкны сурып ала да кызу-кызу чыгып китә. Бу кешенең тәмәкегә мәхәббәте шулкадәр зур иде. Теләсә кайсы илнең экономикасын сөйләгән вакытта, һәрвакыт ул илдә хуш исле тәмәке үстерелә дип әйтмичә булдыра алмый иде. Көмеш тешләре бик күп булганлыктанмы, ш авазларын ул ш авазына әйләндереп сөйли. Һәм хуш исле тәмәке урынына хуш ишле тәмәке килеп чыга иде. Тәмәкене телгә алганда бу кеше автомат рәвештә кесәсенә кулын тыга, кайвакытта янчыгында сөйрәп чыгара. Янчыгына ниндидер кызганулы караш ташлый, аны кире тыкканда авызына су җыелып, тагы да сакаулана, кайвакытта бөтенләй ялгыш сөйләп куя. Без аның бу гадәтләрен инде өйрәнеп беткән идек. Уҗган дәрештә без Гренландия турында укыдык, дип сүз башлады ул. Янчыклы кесәсенә кулын тыккан килеш. Кем җавап бирергә тели? Тагын шул исемлектән бармак белән кеше эзләү, тагын газаплар. Класс өстенә төшкән авырлыкны бу дәрестә Әлтәфи күтәрде. Дөресрәге укытучының бармагы аның фамилиясенә тукталды. Әлтәфи дык-дык басып, ул зур-зур эш ботинкалары киеп йөри иде, кыю рәвештә карта янына барып басты. Күрсәткеч таягын алып, аны Канадага төртте дә сөйләп башлады. Гренландия бик зур җир кисәге, дип алып китте ул. Андый зур җир кисәге бик сирәк очрый. Анда бик суык, анда аюлар, жирафлар, кыр кәҗәләре һәм моржлар яши. Шиннәрчә, дип бүлдерде укытучы. Әллә күҗең чыкканмы? Гренландия менә ул. Күрсәткеч таягы белән Атлантик океанда шактый йөзгәч, Әлтәфи Гренландияны тапты. Гренландияның каҗылма байлыкларын әйт, диде укытучы янчыклы кесәдә кулын уйнатып. Әлтәфи өчен бу 2 тиен бер акча. Гренландия казылма байлыкларга бик бай.
Ул яктан Гренландия бик зур әһәмияткә ия булып тора. Казылма байлыклар анда җирнең астында да, өстендә дә бик күп. Әлтәфинең озын сүзен тыңларга сабырлыгы җитмәгән географ аны тагын бүлдерде. Мәшәләгә конкретрак кил, Халимов. Гренландиядан чыгып тагын адашмас өчен күрсәткеч таягын Әлтәфи картага бик нык терәп тоткан иде. Һәм ул мәсьәләгә конкрет килде. Гренландия казылма байлыклардан түбәндәге байлыкларга бай. Тимер, күмер, корыш, шуен, бакыр, көмеш, алтын, җиз, торф. Тагын, диде географ яңагына тотынып, аның теше сызлый иде бугай. Тагын, алтын, җиз, торф, тагын. Гренландиядә хуш исле тәмәке үстерелә. Шул сүз генә чыккан иде, географ кайышланган янчыкны сул кесәсенә өстереп тә чыгарды. Без көлешеп җибәрдек. Географ алданганын сизеп, авыз суларын җыя-җыя янчыкны кире тыкты һәм журнал янына килде. Аның бу вакытта йөзе бик нык чытылган иде. "Утыр, Халимов", диде ул иламсыраган тавыш белән. "Бер дә аштраумны булмады бу. Икеле шиңа." Гыйззәтуллина югалту кайгысы география дәресеннән соң онытылып китте. Бөтен класс Гренландиядә хуш исле тәмәке үстергән Әлтәфине мыскыл итте. Дунай елгасында Ярославны елый. Тышта чатнама сулак. Ноябрьнең рәхимсез кырыс җилләре үзәккә үтеп исә. Юл каткагында шабаталарны чыдатыр хәле юк. Училищеның озын коридорында җылы. Иртән дәрескә кадәр тәрәзә янына җыелып, тәүлек эчендә җир шарында булган хәбәрләрне эшкәртәбез. Сугыш имеш яңа елга бетәчәк ди. Сугыш беткәч, безне дә моннан урман буеннан Ташлытауга кайтарачаклар ди. Зарифуллинның әнисе хезмәт көннә пот ярым борчак алган. Әлтәфиләр авылында бер хатынның сугышта югалган ире төнлә белән кайтып кергән, хатынна мунча ягарга кушкан. Ире мунча ләүкәсенә менеп утыргач, теге хатын күз салса, тегенең маңгаенда сыңар зур күз икән. Хатын авызына килгән беренче сүз, бисмилласын әйтеп, ялантан мунчадан чыгып йөгергән. Теге бер күзле нәрсә, "Ну бәхетең бар икән, тураклап кисмәккә тутырадыр идем", дип кырылдап калган ди. Шундый салкын көннәрнең берсендә училищеда укулар булмады. Рус теле укытучысының хатыны үлгән дип хәбәр иттеләр. Ул инде шимбә көне үлгән икән. Без моны дүшәмбедә генә, авылларыбыздан җыелган көнне генә белдек. Нина Яковлевна кечкенә генә гәүдәле бер хатын иде. Сары кыңгыр төлке якалы пальтосына борынын яшереп, бер кочак дәфтәр күтәреп, иртән училищега йөгереп килә иде. Ире белән һәр вакыт бер-берсенә сез дип дәшәләр иде. Моңа барыбыздан да бигрәк Әлтәфи гаҗәпләнә иде. Без бер генә мәртәбәдә аның ире янына килеп, дөнья хәле турында сөйләшкән ишетмәдек. Әйтерсең, ул ире белән түгел, бары тик укыту бүлеге мөдире белән генә сөйләшә иде. Сез миңа икенче курсларны дәрестән соң 10 минутка алып калырга рөхсәт итә алмассызмы, Хәлил Фәтхиевич? Сезгә мөрәҗәгать итәргә мөмкинме, Хәлил Фәтхиевич? Училищеда алар әнә шулай сөйләшәләр иде. Менә без үз гомеребездә беренче мәртәбә кеше күмүдә катнашабыз. Лесничествоның үзендә зират юк. Гадәт буенча христианнарны күрше рус авылына илтеп күмәсе икән. Салкын җилгә каршы гроб бара. Гробны укытучылар күтәргән. Шуларның берсе Хәлил абый. Ул шул ук ялтыравыклы ботинкадан, тикәнең өстеннән галышлар гына киеп куйган. Кара күл якалы пальтодан, өлгеләп тегелгән түбәсе төймәле соры кепкадан. Башын түбән игән, бер сүзсез атлый да атлый. Зираттан да ул шулай дәшмичә түбән карап кайтты. Аларның балалары юк идеме, әллә таралып беткәннәрме? Карт ялгыз калды. Тулай торакка кайткач, картның язмышы турында малайлар арасында бәхәс купты. Зарифуллин иртәгә дә, берсе көнгә дә рус әдәбияты дәресе булмас дигән фикерне куәтләде. Алдагы дәрескә Игорь полкы турындагы сүздән
Плач Ярославны дигән бүлекне ятлап килергә кушылган иде. Булай булгач, синең Ярославның кайгысы калдымыни кешедә? Әлтәфи рус теле укытучысына хәсрәтен оныту өчен бик каты арак эчәргә кирәк дип фәлсәфә сатты. Имеш, шунсыз кеше булып булмый икән. Нәкъ шул көнне училищега Гыйззәтуллин әйләнеп кайтты. Ул бик ябыккан, күзләре шешенгән, муеннарын йон баскан, битендә кан заты калмаган. Капчыгы да буш. Өзек-төтек аңлатуына караганда, ул әнисе янына кайтырга шүрләгәндә, Пушалым башы дигән авылда үзләренең чыбык очы кешеләрендә бер атна яшәгән. Ләкин ашау ягы бик такы-токы булганлыктан, анда озак яту мөмкин булмаган. Пушалым башыннан арткач, Гыйззәтуллин сугышка китәргә уйлап, военкоматка качкан икән. Киштән килеп, военкоматтагы мич ягучы карт янында идәндә кунган. Дежурный офицер моңа игътибар бирмәгән, ләкин иртәгесен военком килер алдыннан тәртипне тикшереп биргәндә, бу малай тагын күзенә чалынгач, документларын сораган. Ни документ, ни акча, ни бер бөртек ризык. Алар арасында мондый сөйләш булып алган. Сугышка барасым килә, дигән Гыйззәтуллин. Ничә яшьтә? 16-нчы китте. Кайсы авылдан? Училищедан, петтан. Укыйсың килмимени? Рус теле дәресенә чыдап булмый дип Гыйззәтуллин әлбәттә әйтә алмаган. Әлтәфидән ишеткән шәп бер җөмләне русча ярган да салган. Ватан куркыныч астында. Офицер көлгән һәм болай дигән. Юк, брат, ватан куркыныч астында түгел инде безнең. Без хәзер фашистларны куа киттек. Хәзер фашистлар куркыныч астында, дип моны борып җибәргән. Ә син, дигән, укы, белем ал. Киләчәк тормышта белем бик кирәк булачак, дигән. Малайның чырайына текәлеп карап торган да, туктале дип ашханәгә бер талон биргән. Гыйззәтуллинның инде кичә иртәдән бирле бер бөртек ризык капканы юк икән. Район ашханәсенә барып, бер савыт аш ашаган. Көндезге ашка кадәр әле 2 сәгать вакыт бар иде. Тамак ачканда файдасы бик зур дип, Әлтәфи аңа тәмәке суырттырды. Гыйззәтуллин бер-ике суырып тончыкты да, мич буена барып, үрсәленеп куса башлады. Аннан иреннәре күгәргән хәлдә матрасы алынган такта караватына килеп ауды. Без юраганнар иртәгесен үк күккә очтылар. Кыңгырау шылтырауга класс ишегеннән күзлек пиалалары күренде. Без инде рус әдәбияты дәресе барбыр булмый дип, бүрекләр кигән килеш, Гыйззәтуллиннан бер атна эчендә ниләр күргәнен сөйләтә идек. Тәрәзә пиалалары зыңгылдап куйды. Шапки снять! Бер секунд эчендә дөнья үз урынына урнашты. Әйтерсеңлә, рус теле укытучысының хатыны үлмәгән, әйтерсеңлә, класска Гыйззәтуллин әйләнеп кайтмаган. Мин башта сезгә үзем укып күрсәтермен, ребятки, диде укытучы. Аннан сезнең ничек ятлаганыгызны тыңлармын. Укытучы күзлек аша классның артына карый. Китап тоткан кулы бераз гына дерелди. Тавышы көчле, тигез. Менә ул сугыш хәбәрләрен бирүче Мәскәү дикторының тавышы белән укып китте. На Дунае слышится голос Ярославны. Одинокой кукушкой рано утром кукует. Полечу кукушкою по Дунаю, а мочу бобровый рукав в реке Каяле. Утру князю кровавые его раны на могучем его теле. Күңелләр тагын еракларга китте. Ноябрь салкынында бер күзле җеннәр дә, гроплар да онытылды. Күз алдында тик бер генә нәрсә калды. Дулкыннарын бәреп утырган Дунай елгасына кояшның иртәнге нурлары баткан. Яр буенда йөзем куаклары, әнә кап-кара шәл яулыгы өстеннән кыйммәтле мех бүреген кигән хатын, Ярославна. Күзләрен еракка текәгән дә, иренең исән-сау кайтуын теләп, аллаларга дәшә. Борынын тарта-тарта Зарифуллин сөйли. «О ветер ветрила, зачем ты так сильно веешь? Зачем ты мечешь ханские стрелы на своих легких крыльях, на воинов моего мужа? Разве мало тебе веет вверх под облаками, лелея корабли на синем море?
Күзләрен чылт-чылт йомып, түшәмгә карый-карый Әлтәфи сөйли. Светлое, пресветлое солнце, всем-то тепло и пригоже. Зачем господин мой простер свои лучи на воинов Влады? Поле безводным жаждою согнул им луки, тоскою замкнул колчаны. Бу дәрес ничектер безгә инде газап түгел, ә күңелле рәхәт бер эшкә әйләнеп бара. Зәңгәрсу күмер исе таралган класс бүлмәсендә Мәскәү татарының көчле бәрхет тавышы яңгырап китә. Бөтен күзләр аңа текәлгән. Ә ул классны гипнозлый бара. Яшәсен реализм. 15 көнлек ипи карточкасын онлата алсаң, 3 кило 400 грамм он килә. Кышкы каникулга Әлтәфи киндер капчыгының төбенә кадерләп кенә әнә шул онны салып кайтты. Урман пишмагыннан чыгуга бераз түбәндәрәк Әлтәфинең авылы күренә. Айга якын инде кайтылмаган иде. Авыл үзгәргән. Авыл кар диңгез эчендә калган. Анда-санда күккә туп-туры төтен күтәрелә. Кайдадыр ыңгырашып капка ачылганы, шана шыгырдаганы ишетелә. Кырда эт тә юк. Хәер, куян эзе, бүре эзе аркыл да торкылы кар өстен чуарлаган. Әлтәфи хәзер бүредән курыкмый. Бердән алып 9га кадәр бүре күргәне бар аның. Баштарак курыкты, ләкин хәзер Әлтәфи тәҗрибәле. Кесәсендә калайдан ясалган сыбызгы һәм бер кап шырпы. Сыбызгы тавышы йырткычларны әсәртә. Ә инде 2-3 маякны йолкып алып, юлдан салам җыеп ут та ягып җибәрсәң, бүре халкы ут яктысыннан куркып элдертә генә. Соңгы елларда бүреләр арткач, алар турында әллә ниткән әкиятләр туды. Имеш, фәлән авылдан бер егетнең кичкә кырын күрше авылдан кайтканда каршына 7 бүре чыгып утырган. Егет читкә кереп әйләнеп узмакчы була. Бүреләрнең берсе каршына төшеп утыра икән. Шулай җафалангач, егет бер салам эскертенә барып өстенә менгән. Бүреләр дә эскерт әйләнесенә тезлешеп утырганнар. Егет эскертнең бер башына ут төрткән. Ләкин бүреләр тыныч кына читкәрәк китеп утырганнар һәм эскертнең янып беткәнен көтә башлаганнар. Иртәгесен кар басуында эскертнең каралып чыкрайган урынында 2 күнитек тапканнар. Эшләрендә адәм аягы ди. Шылгаулар арасыннан бер язу чыккан. Мин дип язган ди, фәлән авылыннан фәлән, каршыма 7 бүре чыкты. Эскертнең янып беткәнен генә көтәләр. Бәхил булыгыз. Гөлниса, бәгырем, елама. Үзеңә тиңнәрне табарсың дип язган ди. Имеш, күрше авылда төн уртасына кадәр басу турыннан бер адәмнең "Агайлар, коткарыгыз" дип кычкырганы ишетелгән ди. Авыл факир генә сулый. Кемнәрдер куе сиртмәсен чыгырдатып су алып яталар. Ачлык вакытында шул су дигән нәрсәне, су китерүне Әлтәфи гомумән сөйми. Ни чуртыма ул суык су. Ашказының пух итеп тормагач, куе суы, чишмә суы нигә? Ә халык су ташый. Сугышка кадәр суны һәр өйгә күпме ташысалар, әле дә шулай ташыйлар. Ә куеларда су кимеми. Ә чишмәләр һаман шулай берни дә булмагандай агалар. 3 кило 400 грамм он күтәргән Әлтәфи авыл урамыннан бара. Аларның капка төбе көрәлмәгән. Капка кар тау астында калган. Ат керәсе булмагач, ничек тә ярый шул. Саламнан нигез салып йортны Әлтәфи үзе җылыткан иде көзен. Тәрәзәләр зәңгәрле аклы булып каткан. Тәрәзә пиалаларында училищедагы географ сөйләгән бөтен флора, фауна бар. Әллә ниткән гигант абагалар, эвкалиптлар, әллә ниткән ихтиозаврлар, динозаврларның сурәте төшкән. Бызга катып каралган авыр ишекне ачып, Әлтәфи өйгә керде.
Әнисе суга барырга җыенып йөри иде. Мич арасыннан Әлтәфинең кече энесе килеп чыкты. Төпсез ыштан кигән, ялан аякка әтисеннән калган озын кунычлы киез итекләрне киеп куйган. Аяклары итекнең төбенә төшеп җитмәгән, атлый алмый. Борын асты юеш, үзе шат. Хәер, Әлтәфиләр нәселендә тормышның теләсә нинди шартларында да борын салындыручы юк. Әлтәфи ялт итеп капчыкны салды да әнисенә тоттырды. Бу малайга хәзер үк буламык пешереп бирәни. Туйганчы бер ашасын, диде. Әнесе һаман авыз йырып торды. Әлтәфи су алырга үзе китте. Авылда ирләр затыннан бер Әлтәфи генә су китерә. Халык көлә, иптәш малайлар көлә, очраган берсе «Хатынша, яулык бер кәнәсен калган» дип теш ыржайта. Әлтәфи бу сүзләргә төкерә. Беренчедән, ул укыган кеше. Укыган кешеләр арасында йорт эшен алай катгый бүлешү юк. Икенчедән, Әлтәфинең әнисенә ярдәм итәсе килә. Әнисе сугышка кадәр дә рәхәт яшәмәде. Әлтәфинең әтисе эшкече иде. Кешеләргә, район оешмаларына, колхоз йортларына морҗа чыгарып йөрде. Акчасы мул була иде. Ләкин салды. Үзе юньле кеше иде. Салгач гел әйбәтләнә иде. Ләкин салганчы. Иртән вәгъдә бирә. Салу начар эш. Бер дә капмас идем фәлән төгән ди. Кич җитә. Әти кеше нәрсәгәдер борчыла, быжгый башлый. Балаларга бәйләнә, ишек алдын себерә башлый. Дуңгыз абзары ясадыгыз инде. Мин булмасам ничек яшәр идегез дигән була. Быжгый да себеркесен ыргытып чыгып китә. Киткәндә, тагын нервымны боздыгыз инде. Менә авызыма да аласы түгел идем дип әйтә китә. Тиз генә әйләнеп кайта. Кайтса, фәрештә. Балаларны сөя, әниләрен мактый, киләчәккә планнар кора. Сез минем нервларны саклагыз. Әнә шуңа күрә генә салгалыйм мин, дигән була. Бишара, әйбәт кеше иде. Менә кайчаннан бирле инде хәбәре юк. Исәнме, контуженмы, әсирлеккә төшкәнме, беркем белми. Мич ягылды. Әлтәфинең тагын бер энесе белән сеңлесе мәктәптән кайтып керде. Мич каршында арыш оннан каты күмәч пешерелде. Тәрәзә бозлар эреде. Әлтәфи, булачак укытучы, энесе белән сеңлесенең дәфтәрләрен тикшерде. Сораулар бирде. Энесе 6нчы класс укучысы. Ике тәрәзә арасындагы герле сәгать астында расписаниесын элгән. Аның астына көндәлек режим. Режим булай куша. Иртәнге 6-да йокыдан торырга, 6 сәгать 30 минутка кадәр шәхси гигиена, гимнастика диелгән. 6 сәгать 30 минуттан 7 сәгатькә кадәр иртәнге аш. Аннары ярты сәгать өй җыештыру, мәктәпкә әзерләнү. Сәгать 8-дә дәрес башлана. Режимның соңгы яртысы бераз сәеррәк. Сәгать 2-дә көндезге аш, 2-дән 4-кә кадәр уен, тимер аякта чаңгыдашу, 4-тән 7-гә кадәр дәрес әзерләү, 7-дә кичке аш, 8-дән 9-га кадәр әниңә булышу, 9-дан соң 15 минут кичке прогулка һәм башкалар. Укытучы бу кагазның почмагына үзенең имзасын куйган. Янәсе шулай дөрес, шулай кирәк. Әлтәфи бу режимның ни кадәр үтәлгәнен бик яхшы белә. Крестьян баласы синең расланган кагазыңнан башка да йокыдан сикереп тора. Һәм 6-да түгел, 5-тә. Аның шәхси гигиенасына да ярты сәгать китми. Киез итегелеп, бозлы баскычтан төшеп, лапас кырына барып йомышлап киләсе дә, почмак яктагы комганнан битеңә 2 уч су тирәсе. Иртәнге гимнастика имеш. Ишегеңне буран күмеп киткән булса, мә сиңа гимнастика. Ә сыерга башак бирү, ә утын күртү, ә баскычны себерү, су алып кайту гимнастика имеш. Раз-двалап ятасы янәсе.
Янәсе иртүк торуга тәнеңне юш сөлге белән сөрт. Төне буе салкын өйдә курылып ятып тез буыннарың сызласа, буран төне буе тәрәзә карындыгына өреп, аны зыңгылдатып чыкса, ишек янындагы сулар боз булып катса, юш сөлге белән имеш, ашум килмәгәй. Аннан ашау. Иртәнге аш, көндезге аш, кичке аш. 3 тапкыр ашарга Андрей казасы бармыни монда? Көндез аш буламыни наданнар? Көндез уртала ярып пешерелгән бәрәңге дә шәй. Аш булса кич була. Бәрәңгене ваграк турыйсың, тагы да куйрак булсын өчен угыштан бераз уздырасың, менә сиңа кичке аш. Юк. Әлтәфи реализм тарафдары. Әйтсеннәр аңа турыдан туры. Алыр Халимов дисеннәр. Но шыдарга кирәк. Режим кагазын сәгать астына ябыштырып, аның сеңелләрен, энеләрен тилмертмәсеннәр. Режимны дөнья үзе салды инде аны. Халимовларга режим 41 елның июнендә салынды. Ул режим мәктәп балаларына гына түгел, әнә теге зур киез итекләрнең төбенә тәпиен җиткерә алмыйча, төпсез ыштаннан бөтен булганын күрсәтеп йөрүче ташбаш малайга да кагыла. Әтиләре сугышка чыгып киткәндә, 9 июльдә саубулашкан чакта әйтте. Улым Әлтәфи диде, сезнең төп бурычыгыз бер-берегезне карашып, терәк булып яшәү. Авыр булыр, түзегез. Тишегезне кысып түзегез. Но кайтсак, икенче төрле итеп яшәрбез. Әнигезгә ярдәм итегез, сүзен тыңлагыз. Әнигез сүзе минем сүз. Минем сүз хөкүмәт сүзе. Менә ичмасам аңлашылырлык итеп әйтте. Менә бу чын барлык иде. Әлтәфи бу сүзләрне шәхси кешенең сүзләре генә итеп түгел, чыннан да хөкүмәт сүзе итеп күңеленә беркетте. Шуның өстенә хөкүмәт тә эшнең авыр икәнен яшермәде. Безнең алдыбызга, диде Сталин, шундый мәсьәлә килеп басты. Яшәргәме, яшәмәскәме? Хөкүмәт ышаныч белдерде. Безнең эшебез, диде, хагыш. Дошман тармар ителер, җиңү безнең якта булыр. Бу сүзләр барысы да Әлтәфинең яшь миенә тирән сызык булып сызылдылар. Шуңа күрә ул бер вакытта да борынын салындырмады. Авыр икән авыр. Инде иртән торуга юш сөлге белән тәнеңне сөртүгә калса, гафу итәсез. Әнә, Әлтәфинең кичкенә әнисе, теге ул итекләрнең төбенә аягы җитми торган малай, берәүдән дә сорап тормый. Аның үз режимы режим. Һәр Ходай бирмеш төнне кизен чылаткан була. Менә сиңа юш сөлге. Әлтәфи әнисенең сеңлесенең китап дәфтәрләрен актарганда, әнә шуларны уйлап утырды. Әйбер төргән саргылт кәгазьдән блокнот кебек итеп эшләнгән бер дәфтәрне кулына алды. 6 класс укучысы Халимов Җәүдәтнең шефлык көндәлеге. Дәфтәрнең беренче битендә шефка алган атның исеме Асавияхим. Атның яше 7дә, төсе кола, ат абзарында урыны 15-нче кумны. Хәрби хезмәткә яраклымы? РКК. Ничә аягы дагалы? 2, тешләре таза. Әлтәфине бу документ та чыгарыннан чыгарды. Әлтәфи бу атны белә. Аны Захри тае дип кенә йөртәләр. 30-нчы елда колхозга берләшкәндә Захриның үз кулы белән җитәкләп алып килеп тапшырган биясеннән туган ул. Асавияхим имеш. Моны инде мөгаен мәктәптә кушканнардыр. Дөрес, атның яше 7дә. Дөрес, аның төсе кола, алга яклары дагалы. Әмма Асавияхимга синең Җәүдәтеңнең сары кәгазьле дәфтәре түгел, арыш онына булгаткан башак кирәк. Көненә ярты гына чиләк сулы кирәк, бер генә кочак клевер яки суллы вика кирәк. Әнә шулар булса, ул кола ат мин сиңа әйтим, бөтенләй исемсездә менә дигән итеп яшисе. Колхозда аннан да тырыш, аннан да әйбәт холыклы ат юк. Әлтәфи күрде аны бүген ат абзарлары янынан кайтканда.
янбаш сөякләре чыккан, кабыргалары санарлык, эче тартылган, нәкъ географ кебек. Йоннары озынайган. Аңасың шефлык кирәкмени? Ләкин бер карусыз авыр йөкне өстери әле ул бичара. Бу сугыш кешеләрне генә түгел, бөтен тереклек дөньясын әллә нишләтте. Җигүчесен санламыйча, тегеләй-болай чыгымлаучы атлар бар иде. Хәзер андый нәрсә юк. Көтүдән сыер качу, башка авылның уҗым басуны элдертү, күбенү бар иде. Хәзер андый сыер юк. Бәрәңге уңмаган, җиләк-җимеш бөтенләй булмаган еллар очрый. Хәзер бәрәңгене алып бетерер хәл юк. Урмандагы җиләкнең исәбе-хисабы юк. Сугышка кадәр аяк йөзеннән үскән печән үзәнлекләрдә хәзер билдән. Табигать үз баласына шулай хәлдән килгәнчә ярдәм итә. Әлтәфи сары кагаздан тегелгән дәфтәрне ябып куйды. Юк, ничә әйтсәң дә, Әлтәфи укый торган училищеда реализм көчлерәк. Анда ичмасам коридорга килеп керүгә бер плакат тора. Шәле башыннан төшеп торган бер апа бармагын төртеп синнән сорый. Фронт өчен син бүген нәрсә эшләдең? Яхшы билге алу ди немец теле укытучысы, фронтка ярдәм. Менә бу ичмасам мәсьәләнең конкрет куелышы. Атка кенәгә ачып шифлык итү генә түгел бу. Аннан соң коридорның икенче башында бер шигырь бар. Плакат формасында эшләнгән. Моны шулай ук немец теле укытучысы үз кулы белән язып белде. Тупла иптәш бөтен иҗатыңны, бөтен көчең, акыл, сәләтең якынайту өчен кан эчүче фашизмның үлем сәгатен. Менә шул ике плакат училищеның ишеген ачып килеп керүгә бөтенләй икенче атмосфера тудыра. Әлтәфи әнә шул конкрет кырыс атмосфера кешесе. Ул реаль дөнья кешесе. Училище студенты Халимов үзеннән кече туганнарының да шундый булып үсүләрен тели. Савиахим ул класста кушылган матур исем генә. Император Веспасиан чәй эчә. Тулай торакның үз тормышы, үз тәртипләре, үзенең эчке дөньясы бар. Монда комедия, драма жанрлары чиратлашып килә. Кич Морҗа инде суынган, дәресләрне әзерлисе бар. Ятып кына йоклыйсы иде. Тыелган. Сәгать 11сез ятарга рөхсәт ителми. Укытучылар тикшереп йөриләр. Зарифуллинның ризасызланып дулый торган гадәте бар. Ул җиңел холыклы. Фатирда торганнарны кем тикшереп йөри? Үз өендә торып укыганнарны кем тикшерә? Әгәр мин дәресемне яхшы беләм икән, минем ничәдә ятып йоклавымда кемнең ни ише бар? Дип дулаган була ул. Ләкин Әлтәфи немец теле укытучысының бер мәкале белән аның авызын каплый. Чебен дулап тәрәзә вата алмый. Шуннан китә маҗаралар. Караңгырак почмактагылар тикшерүче укытучы чыгып китүгә шишенмичә генә урыннарына тәгәриләр. Мәсәлән, Әркәшегел шулай. Аның эш рәхәт. Иртән ашханәгә кайнар чәй алырга йөргәндә, аның кеше шикелле ашык-пошык киенеп ятасы булмый. Ул беренче булып барып җитә. Бүген маҗаралар дәрестән соң ук башланды. Төшке аштан соң утыннар ярып, мичләргә ягып томалауга ашханә залына җыйдылар. Колхозларга бер бригада язучылар чыккан да, шуларның берсен училищега чакырганнар. Муйнына калын мамык шарф чорнаган, кыршылган язгы пальтолы, аксыл чәчле бер абзый язучы икән. Әлбәттә, тере язучыны барыбызның да беренче күрүе иде. Үзенең әсәреннән өзек укырга керешкәнче, язучы башта кереш сүз сөйләде. Шаккатып тыңладык. Иптәшләр дип башлады ул. Хөрмәтле дуслар, укытучылар, студентлар һәм залда утыручы башка хезмәткәрләр, рөхсәт итегез сезгә, хөрмәтле дусларга, укытучыларга, студентларга һәм бу залда утыручы башка хезмәткәрләргә бездән республиканың язучыларыннан, шагыйрьләреннән, драматургларыннан һәм барлык каләм әһелләреннән безнең кайнар сәламыбызны, ихтирамыбызны һәм сезгә, яшьләргә, яшь буынга, киләчәкне төзүчеләр буынына булган ышанычыбызны, өметебезне һәм сезнең училище студентларының
иң ихтирамлы хезмәт юлын сайлап алган яшьләрнең үзләрен киләчәк буынга тәрбия бирүгә багышланган егетләрнең, кызларның һәм бу нинди адәм соң бу? Дип Әлтәфи безгә таба борылып яман сүз әйтте. Ләкин укытучылардан берсе безнең якка борылып карады да ризасызлык белдерде. Тыңламый хәлебез юк иде. Мамак Шаров тагын бер җөмләдән чыга алмый газап чигә иде. Быелгы елда кайсыдыр ки Кызыл армия гитлерче бандаларны, вәхшиләрне, кешелек дөньясының дошманнарын үз яларында кыйнау, тармар итү, бетерү өчен хәлиткеч ударлар, әһәмиятле һөҗүмнәр алып барган бер елда сездән, хөрмәтле дуслар, иптәшләр, укытучылар, студентлар, егетләр, кызлар һәм ни хикмәт, шушы урында язучы икенче тапкыр инде төртелә. Әлтәфи тешен кысып сүгенә. Егетләр, кызлардан соң өченче тиңдәш кисәкне таба алмый бу, дип теге яман сүзне әйтә. Ләкин Ватан сугышы темасына багышланган бер хикәясен укыганда, язучы үзгәрде дә китте. Без гаҗәпкә калдык. Сөйли белмәсә дә, язганы искиткеч икән. Моны ахырдан безгә шул ук Әлтәфи аңлатып бирде. Бик шәп сөйли торган кеше яза башласа, ике авыз сүзне бергә бәйли алмаска мөмкин. Һәм бик матур яза алучы, кара-каршы торып, кеше белән сөйләшә белмәскә мөмкин икән. Язучы безнең каршыда Ватан сугышының бөтен кайгы-хәсрәтен, җиңү шатлыгын, сагыну хисләрен бергә туплаган зур бер шәхескә, кешелек кайгысы белән генә яшәүче акыл иясенә әйләнде дә куйды. Язу бер, сөйләү икенче нәрсә икән. Хикәя тыңлаганда, без бер-беребезнең йөрәкләре типкәнне ишетеп тордык ахырсы. Күбебезнең күзләр дымлы иде. Ахырдан уч төбе авыртканчы кул чаптык. Язучы үзен шулай җылы каршылаган өчен безгә рәхмәт әйтергә тотынган иде. Тагын теге тиңдәш кисәкләргә батты да калды. Язучы белән очрашуның кичке якта бер файдасы булды. Татар теле дәресеннән өйгә эш итеп тиңдәш кисәкләр бирелгән иде. Кабатлап торның кирәге калмады. Кичен ут алындыруга төрле уеннар, бәхәсләр, кызык сөйләүләр китте. Без малайлар 23 февраль көненә училище сәхнәсендә төнге сигнал дигән пьеса куерга җыена идек. Анда дошман кулында калган бер авылга безнең разведчик барып керә дә, төн уртасында өй эченнән отрядына сигнал бирә, морҗадан ут көлтәсе чыга. Шуны эффектлырак итеп эшләү өчен безнең инде бер атнадан бирле бәхәс, көрәш бара иде. Бүген Әлтәфи методын сынамакчы булдык. Морҗаның кыюсы туры икән. Ягъни юшкәсен ачкач, мичкә башын тыксаң, күк йөзе күренә. Караңгы төшүгә шул сигналны биреп карарга булдык. Әлтәфи шул максат өчен авылыннан чирек литр керосин алып килгән икән. План буенча булай. Гыйзатуллин бер кагазгә ут төртә дә, мичкә тыгып тотып тора. Әлтәфи шешәдән авыз тутырып керосин ала да, мичкә бөркә. Ут көлтә булып морҗадан тышка чыга. Моның караңгы төндә Әлтәфинең туган авылы Мөрәлегә хәтле күренүе мөмкин икән. Без тышка ыргылдык. Караңгы салкын кичтә морҗа башына карап озак тордык. Ут күренмәде. Аяклар туңа башлагач кергә дип тора иде, кинәт кенә ишек ачылды да, бөке шикелле атылып Гыйзатуллин чыкты. Чыкты да, шундук тәгәрәп, уң кулын карга батырды. Без ниндидер хәвеф булганын сизенеп эчкә ыргылдык. Мич янында Әлтәфи уынып тора иде. Керосин дигәне бензин булып чыккан Әлтәфинең. Бу сугыш вакытында чын керосин калдымыни соң ачуым килмәгәе. Бензин Әлтәфинең авызына капкан, кашларын, кирфекләрен яндырган. Күзләрен йомган Әлтәфи без кергәч хәрәкәтсез калды. Кашсыз, кирфексез кеше бер дә матур булмый икән. Нәк император Веспасиан бюсты булган да куйган Халимов. Гыйзатуллин да кулына өрә-өрә тыштан керде. Егетләр чыдадылар, берәр сәгать бу турда бәхәсләшкәч, бүлмәдә гадәти тормыш башланды. Мин үземнең сабырсызлыгымны яхшы белгәнгә күрә, көндез үк иртәгәге көннең ипиен Зарифуллинга биргән идем. Сандыгыңа биклә дә, әллә нәрсәләр әйтеп ялынып сорасам да, иртәгә көндезсез бирмә дидем. Зарифуллин риза булды. Ачкыч аның чалбар каешына гына бәйләнгән. Кышкы кичне тамак бигрәк тә усал итеп ача. Җәен алай түгел.
Кышкы кичтә тамак ачу, газап. Шахмат уйныйбыз. Колак янындагы әркәше мин уйнаганны карап тора. Лыш-лыш ипи шәйни дуңгыз. Бүген 2 көнлекне бер юлы биргәннәр иде. Ипи исе минем борынга килеп керә, тамак төбен җыера, күзгә яшь китерә. Җылы, дымлы, кәрәзле ис бу. Тәмле ис бу. Мин күрә торып атны ычкындырам. Бераздан бер пешканы синең белән уйнадың ди, уйнамадың ни, дип Зарифуллин тышыржайта. Мә, Феризне биреп уйныйм. Минем борын төбендә теге ис. Аш сандыгыңны, бир ипине, дип пышылдый мин Зарифуллинга. Зарифуллин шаркылдап көлә. Та, ашмый торсын әле. Син мине әллә гел сандык ачып, сандык ябып йөрергә кылдап шитти белдеңме? Бир дим ипине, мин уйнап бетерә алмыйм. Ә үзең нәрсә дидең? Нәрсә дидем соң? Мин инде нәрсә әйткәнемне хәтерләрлек дәрәҗәдә түгел идем. Нәрсә дидем? Синең ход давай. Юк, уйный алмыйм, бир ипине. Бирмим ифшу. Күпме ялынсам да бирмәссең дип үзең кисәтеп куйдың. Мин ялынуга күчтем. Бир, үтерәсең. Күрә торып кешене үтерәсең бит. Уен тукталды. Бәхәс кызды. Зарифуллин шигенә башлады. Бәхәс инде шахмат тактасы яныннан сандык тирәсенә күчкән иде. Инде Зарифуллинның кулында сандык ачкычы. Шулай да ул әле карыша. Иртәгә ашка үләсең киләмени синең, ә? Бирди. Зарифуллин ачу белән сандыгына ябыша. Ипине алып, атып бәрмәкче була. Ләкин ризыкка хөрмәт миңа карата булган нәфрәтне җиңә. Синең кеше түгел икәнеңне күптән белә идем, дип мине сүгә. Синең белән тапмада, өләшмәдә. Шулай да без партияны дәвам итәбез. Зарифуллин ачу килгәнлектән начар уйный, һәм мин аны там. Алда кружка белән су, кулда ипи кисәге. Без тагын бер партия уйныйбыз. Сәгать 11 икән, йоклар вакыт җиткән. Әркәше шишенмәгән көйгенә тәгәрәгән. Димәк, иртә белән беренчеләрдән булып чәй алып кайтасы. Шунда минем башка бер план килә. Иртәнге якта да тышта шушындый ук караңгы була бит. Шундый ук буран, сәгать берәүдә дә юк, радио юк. Иртән торып чәйгә йөгергәндә ут та кабызылмый. Шулай булгач, нигә бер әкәмәт ясамаска? Зарифуллин планны тиз аңлады, һәм шул минутта ук сценарийында төзеп ташладык. Утны сүндереп яттык, шуннан калганы нәкъ план буенча барды. Егетләр, сәгать 6! Шау итеп урыннарыбыздан торабыз, мич янында өелгән киез итекләр, чабаталар тирәсендә кытышкыч ыгы-зыгы ясап алабыз. Миңа да ал чират, минем котелокны да алып бар, дип кычкырынабыз. Егетләр, соңга калганбыз. Әркәше пружинадан ышкынгандай сикереп тора да мендәр астыннан бүреген суырып ала, карават астыннан котелогын эләктерә дә чыгып китә. Тәрәзәдән без карап калабыз. Болыт арасыннан төшкән ай яктысында буранга каршы йомылып әркәше йөгерә. Салкын буранданың җыйнак гәүдәсе алга яткан, бүрек колакчыннары самолет канатыдай җәелгән, әйтерсең аны инде дөньядагы иң көчле тормозларда туктатырлык түгел. Без ашыгыч кына шишенеп йокыга ятабыз. Хәзер иң кызыгы. Ашхана бездән 300 метрлар чамасы. Әркәш хәзер анда барып җитте. Әлбәттә, бозлы ишеккә аркылы салган тимердә ат башы кадәр йозак күрде, күңелсезләнде, аннан шикләнеп кайтырга чыкты. Һәм кайтканда барысын да аңлады. Шәфкатьсезләр булар. Үзләре укытучы булырга йөриләр, чебен иманы югаларда. Шушы салкында кешене мыскыл итәм дигәч тә, бүлмә тып-тын. Мич алдында чи усак утына гына ялтырап ята. Ясалма рәвештә гырлыйбыз. Әркәше акырын гына шишенә, мыркылдап сүгенә. Аның иң каты әйтә торган сүгене сүзе бар, әҗәткана. Шуны мыгырдый. Чыдый алмыйча пырхылдап көлеп җибәрәбез. Бүген көн әйбәт, күңелле узды. Иртәгесен без Зарифуллин белән Леспромхоз конторасына китәбез. Сәгать 6-да анда инде каравылчы мичкә яккан була.
Нәг 6-да телефон трубкасын рычагыннан алып өстәлгә куябыз. Аннан сызгырган тавыш ишетелә. Әллә кайдагы бураннар арасыннан ысылдый-ысылдый мең газап белән Мәскәү дикторының тавышы ишетелә. Район элемтә бүлегеннән диктор тавышын бүлдертә сызгырталар. Сторож карт әйтә, ишетелсен өчен тог өстиләр ди. Зарифуллин белән без көн аралаш диярлек шулай радио тыңлыйбыз. Сугыш бетсә, хәбәрсез югалган абыйсы һич шиксез табылыр дип ышана Зарифуллин. Мичтә шартлый-шартлый коры утын яна. Сторож карт мич каршында тәмәке суыра. Тыштагы салкын буранда өй түбәләре чытырдап ала. Мәскәүдән җанга якын тавыш ишетелә. 2 һәм 3 Украина фронты гаскәрләре январь аенда дошманның куәтле контрударларын кире кагып, аның элек чолгап алынган эре группировкасын тулысынча юк иттеләр. Һәм 13 февральдә Совинформбюро хәбәрен ишеткәч, кышкы салкында тиздән бетәр кебек тоела. Без Гыйззатуллин алып кайткан чәйне бергәләп эчәргә тулай торакка китәбез. Кайнар чәйгә император Веспасиан да килеп утыра. Сугыш турында хикәяләр. Складта бәрәңгә әрчегән төнне күңелле була. Беренчедән, ул төнне төне буе ашыйсың, кәбестә, кишер, суган, нәрсә бар барсында. Икенчедән, ул төннән соң дәрескә бармаска рөхсәт ителә. Иртән сәгать 3ләрдә кайтып йокыга таласың. Минем иртәгә дәрескә барасы юк бит әле дип йокыга яту үзе бер ләззәт. Иртән кычкырышып сикереп торалар, чәйгә йөгерәләр, бераздан бүлмәне җыештыралар. Син буларның барсында сизеп йоклыйсың. Аның сайын йокыга тәм керә бара. Менә сине караватың нең белән күтәреп күчерәләр, менә кемдер мыш-мыш килеп синең карават астында идән юа, җафалана, ә синең эш йоклау. Рәхәт бу дөнья. Менә сине яңадан үз урыныңа күчерәләр, ашыгып дәрескә чыгып йөгерәләр. Бөтен төкләрең белән сизеп йоклыйсың. Менә педагогика укытучысы класска керде. Менә берәүне бастырды. Теге малай әлбәттә газап чигә. Ә син киерелеп йоклыйсың. Сиңа бу вакытта бер ни дә кирәк түгел. Мәктәпкәчә яшьтәге балаларга физик тәрбия бирү мәсьәләсе дә, гөберле баканың аш казаны системасы да, хәтта Елизавета патшаның ничә күлмәге булу мәсьәләсе дә сине кызыксындырмый. Ләкин складта уздырган төннең тагын бер күңелле ягы бар әле. Склад мөдире һәм шундагы бөтен складларның төнге каравылчысы Сабир абзый хикәяче. Искиткеч ипле җайлы кеше. Педучилищеның каравылчысы да педагогиканы белә торган кеше була икән. Ул төннәр буе утырып сөйләргә ярата. Сабир абзый мичтән күмер алып тәмәкесен көйрәтә, тирән сулап куя. Бүреген салып яртылаш агарган чәчләрен сыйпап ала. Миңа ничә яшь дип уйлыйсыз? Без кишер, кәбестә тутырган авызларыбызны ярамашып аптырап калабыз. 50? 60? Юк, ди Сабир абзый. Миңа ни бары 48, бергез дә белмәдегез. Ә бу чәч нидән агарган дип уйлыйсыз? Без тагын җавап биргә омтылып карыйбыз. Җафа күрүдән, кайгы хәсрәт күп күрелгәннән. Әлтәфи мәсьәләне биологик юл белән чишмәкче була. Организмда тиешле витамин җитмәгәнлектән янәсе. Юк, диде Сабир абзый борыннан акрын төтенереп. Беренче тапкыр фашистлар белән очрашканда шулай агардым. Ярты сәгать эчендә. Сезнең кеше асканны күргәнегез бармы? Юк. Күргә язмасын. 41-нче елны Смоленск өлкәсендә беренче тапкыр разведкага бардым. Мин разведкада идем яралганча. Үзебезнең старший лейтенант, мин и тагын бер латыш малае. Таза, әллә ничә фашистыңнан кәтлит ясарлык. Ну, минем дә куәтле вакыт. Төн уртасында шушып кереп, авыл кырыендагы бер ташландык мунчаның очырмасына урнаштык.
Задание: авылда нинди часть тора, штаб йорты кайда, таш юлдан нинди техника килә, һәммәсен дә хәтергә алырга. Атарга тавыш чыгарга ярамый. Бездән мәгълүмат алып кайту гына сорала. Яктырды. Ширек түбә ярагыннан карап ятабыз. Кая эләккәнбез дип уйлыйсыз? Авыл советы йорты янына. Авыл читендә 2 катлы йорт. Бездән нибары 50-60 метр читтә. Урам тулы мотоцикллар, иртән хәрәкәт башланды. Тын да алмый ятабыз. Безгә төшкермичә, ютәлләмичә көн уздырасы гына калды. Безнең позиция шәп. Күзәтәбез. Немец малайлары шат күңелле халык булып чыкты. Штаб малайлары булды ахрысы. Урамга чыгып, котелоктан су салып юындылар, бер-берсенә су сибештеләр. Шау да шу иттеләр, берсе артист шикелле кыланып, әллә ни әкәмәтләр ясап күрсәтте. Җырлады, биеде. Мин сиңа әйтим, үзләренчә кычкырышалар, ихахайлап көләләр. Белми бит адәм баласы үзләренең уч төбендә кебек күзәтү астында икәнен белми. Одним словом, бу егетләр ошады миңа. Неужели шушындай шат чырайлы таза егетләр безнең җирдә кеше талап, бала-чага карт-кырына атып йөриләр, мин әйтәм. Сабир абзый авыр сулап тынала. Аның тәмәкесе инде болай гына төтенли, ул аны суырмый да. Күзләрен билгесез бушлыкка тери, күз алмаларында мичнең кызгылт ялкыннары чагылып ала. Шуннан нәрсә булды дип уйлыйсыз? Сәгать нәкъ 10-да ябык машина килеп туктады. Уен көлке бетте, урам буйлап фашистлар йөгереште. Шау-шу китереп халык җыйдылар. Картлар да бала-чага. Фашист солдатлары автоматларын таккан килеш стройга тезелделәр. Площадь тынды. Минем нервлар ышкынды бугай, дерелдим икән. Иске мунча селкенә башлады. Старший лейтенант шыпырт кына әйтә: "Ир кеше бул, Гарипов", ди. Хәзер ди булар җәза оештырачаклар, әнә ди күр. Читкәрәк карасам, исләрем, акылларым китте. Баулар, кылгалар асылган физкультура станы була бит әле. Шуның бер бауына элмәк ясап яталар. Минем күзне әллә ниткән пәрдә каплады. Кыймылдарга ярамый, әтәгеләр тыныч. Иптәшләрне әйтәм. Алар инде әллә ничәнче тапкырын. Миңа нәрсә, мин үз гомеремдә тавык суймаган кеше. Тәбегә койрыгыннан гына эләккән тычканнарны кызганып, ышкындырып йөри идем мин. Шулай ятабыз. Зур ләшәнникләре чыкты. Янында йөгерешеп офицерлар йөри. Ябык машинаны ачтылар. Кем чыкты дип уйлыйсыз? Куллары артка бәйләнгән күлмәксез бер ир. Кыйналган, бөтен тәне бите кан, шеш, кара янган. Старший лейтенант биноклен сузды. Карыйм, таза гына бер ир. Кара чалбардан, күн итектән, бер күзе агып чыккан бичараның. Төрткәләп элмәк астына алып килделәр. Элмәк астына бер полуторка кереп туктады. Баскыч китереп сөйәделәр. Муйнына элмәкне кирттеләр. Площадь тып-тын. Бираздан полуторкага 3-4 офицер менеп басты. Ялт иткән папкалар бар. Шунда берсе папкасын ачып, фашист телендә нәрсәдер укый башлады. Безгә начар ишетелә. Игътибар беләнрәк тыңласак, янында берсе русчага әйләндереп тора икән. Аңладык, кичә генә авылга партизан һөҗүме булган икән. Бу партизан, күрәсең эләккән. Предатель табылгандыр инде. Бөтенесен белеп сөйләгәндә әйтте. Коммунист ди, сугышка хәтле шушы зур авылда мәктәп директоры булган ди, партийшма секретаре булган ди. Күрдегезме? Мәктәп директоры. Ишул кешене площадьта балалар алдында. Мин бинокльне латыш егетенә суздым. Шуннан нәрсә булды дисез? Бик ачы тавыш белән үзләренчә нәрсәдер кычкырдылар да, ыгы-зыгы килеп алдылар. Карыйм, машина кабинасына бер фашист кирип тә китте. Мин һаман өмет итәм әле. Бу дим куркыту гынадыр. Халыкны өркүтү генәдер дим. Сабир абзыйның куллары калтырый башлады. Ул яңадан тәмәке төргә азаплана иде.
Шуннан машинаны кабыздык бу. Газ бирде, кузгалмакчы була. Кабинадан башын чыгарып, кузовка карый. Теге директор тора бичара, бер хәрәкәтсез. Менә бер заман машина кузгалды. Теге бичара чайкалып китте. Мин күзләремне йомдым. Тишем тишкә бәрелгәнен хәтерлим. Шунда сизәм, пилоткам баштан чыгып маташа. Бу нәрсә булыр дим. Без тында алырга куркып тыңлыйбыз. Сезнең шәш ура торды дигәнне ишеткәнегез бармы? Менә шул. Шәшләр кирпе нәсе кебек ура торган. Пилотка күтәрелгән, үземне кемдер селкеткәнгә айнып киттем. Старший лейтенантның беләгенә чытырдатып ябышканмын икән. Карадым, гәүдә чайкалып бөтерелеп тора. Площадьта коточкыч елау тавышы. Әбиләр берүзлексез шукыналар, китте тавыш. Мылтык аскан егетләр аларны төрткәләп тарата, куа башладылар. Берсенең кулында противогаз горловинасы. Аны ишеткән бар иде, имеш шуның очына ташмы, тимерме тыгып калдыралар икән дип. Халыкны куа-куа без яткан җирдән 20 метр арадан узды бу. Таныдым. Теге иртән штаб янында бөтен немецны көлдереп, артист булып кыланганы икән. Звер дип белерсең, карт кырыны кыйный. Сабир абзый тынсыз тора. Ул кисәкләп сөйли, барсын да рәттән түгел. Менә үз кешеңне фашистлар үтерәгәне шулай карап тора әле син. Ә бит бездә корал, граната, ярдәм итәргә ярамый. Безнең задание аерым. Дөрес, без байып кайттык. Без алып кайткан сведенияларга бик кыйммәткә төште. Ну, теге момент, әнә минем дә шешләрен эшләткән. Хәзер менә каты әйбер ашый алмыйм. Шул моментта тышны каты кысып, мускулларын имгәткәнмен. Да, фашист, кабахәт халык ул. Аларның җир йөзендә эзләрен калдырмаска кирәк. Мин, ди Сабир абзый, 41-нче елның көзендә Белый янында контузия алдым. Смоленский юнәлешендә. Аннан госпитальдән чыккач, Сталинградка эләктем. Ишеткәнегез бармы? Тота. Мин актык камчы таңга хәтле көрәштем. Шушы җөмләдә ул һәр вакыт шулай авазларны бутый. Ни хикмәт? Татар халкының йөзенә тап төшермәдем. Кәбестә күчәне кимерә тыңлыйбыз. Ул мичтәге утлы күмерне кисәү таягы белән әвәләп китерә дә тәмәкесенә ут ала. Бәрәңгәр чилеп беткән, бакларга тутырылган, иртәгесен ашхана кешеләре аны килеп алып китәчәкләр. Бәрәңге кабыгын училищеның атына дип конюх алып китәчәк. Кем белә? Атка гынамы ул? Смоленск янында бер карт белән карчыкта кунарга туры килде. Сөйләшә киттек. Син ди карт кем? Казакмы, монголмы? Мин әйтәм татар. Кайсы татар? Казанскиймы, Сибирскиймы? Казанский мин әйтәм. Карт та, карчык та шунда бер нәрсә сөйләделәр. Аларның өендә фрицларның штабы булган. Кара төнне буларның өенә солдатлар бер партизанка тотып китергәннәр. Өстендә телогрейка, 2 толым чәче аслынып тора ди. Кара кашлы, кыңгырт битле, кара күзле 18-19 яшьлек бер әйбәт сылу кыз ди. Кыйнаганнар теге дуңгызлар. Ләммим бер сүздә дәшмәгән бичара. Таң атканча ләммим. Таң атканда үзләре алгы өйгә кереп йокыга яткач, карчык бу бичараның янына килгән. Кайнар чәй биргән, эчкән теге дәшмәгән. Карчык сораган: "Кызым, булар сине харап итә бит. Атаң-анаң бармы? Син кем? Миннән тел яшермә" дигән. Шунда теге кызның авызыннан бердән бер сүз чыккан. Мин дигән татарка. Менә бөтен сүзе шул булган. Мин татарка. Иртән аны алып чыгып киткәннәр. Кая, нәрсәгә? Сабир абзый авыр сулый. Фашистларның билгеле инде. Мәсхәрә итәләр дә тотып аталар.
Менә балалар, фашист кем ул? Менә балалар, фашист кем ул? Без тып-тын калып тыңлыйбыз. Училищеның күп укытучылары дәрестә мондый тынлыкка ирешү турында хыялланалар гына. Госпитальдән кайткач, Александровкада көтү көттем. Колхоз көтүен. Күрше колхозның шапкан люцерна басуына кергәнмен. Председателе килеп чыкты. Күзләре ут уйный, карарга куркырсың. Син ди, шундый майди, границаның кайда икәнен беләсеңме ди? Беләм, мин әйтәм, а как же? Кайда белсәң, әйт. Безнең граница, мин әйтәм, Берлинның центральный урамында. Телсез калды. Әле син монда нишләп йөрисең, мин әйтәм. Әле синең тазалык белән монда йөрисе түгел, тегендә дим. Ту, дип тикереп китте. Сабир абзый янына кич утырга военрук Родионов та килгәли. Родионов майорның чынысы. Авызында 2-3 алтын теше бар, госпитальдә 2 кабыргасын алганнар. Семьясын югалткан, үзе көнчыгышта хезмәт иткән икән. Хатыны 41-нче елның июнендә бала белән Киевка әтиләренә кунакка киткән булган. Шуннан сугыш. Родионов Киев хәрабәләрен күргән, Киевны азат иткән, әмма семьясын тапмаган. Ләкин гомере буе көнчыгышта хезмәт иткәнлектән, ул бөек ватан сугышын түгел, һәрвакыт Япония чигендәге хәлләрне генә сөйли. Ул Хәсән күле вакыйгаларында катнашкан, Монголиядә булган, Камчаткада яшәгән. Сахалинда японнардан 100 метр арада заставада торган. Класста дәрес алып барганда арткы парталардагы студентларга ул «Эй, на Камчатке!» дип кычкыра. «Камчатка шумит!» дип тавышны туктата. Складта тимер мич янында тәмәке тартканда ул безне күрми дә, белми дә. Сабир абзый белән генә сөйләшә. Сабир абзый фрицлар турында, тегесе гел самурайлар турында сөйлиләр. Родионов сүз туктаган арада кисәү таягы белән мичне актара җырлый. Гел бер җырны. На дальней границе посты станицы. Кин белмәсә дә бу җырга Сабир абзый да шыңшып кушыла. Дөнья күргән, сугыш күргән бу 2 ир безнең өчен ул минутта җир шарының иң бөек, иң даһи кешеләренә әйләнәләр. Родионовның җырлаган вакытта күзләре дымлана. Враги убежали от красной границы. Пляшите, снежинки, играй, ветерок. Прощай, Забайкалье, прощайте, станицы. Бойцы отстояли советский Восток. Родионов шинелен чишә. Аның гимнастеркасының күкрәгендә сары кызыл тасмалар. Бу фәлән тапкыр яраланган, фәлән тапкыр контузия алган дигән сүз. Складтан без теләмичә генә таралышабыз. До ре ми. До ре ми фа соль ля си до. До ре ми фа соль ля си до. Укытучы хатын күгәргән бармаклары белән пианино клавишларына баса да шулай җырлый. Класста борын туңарлык салкын. Тышта бүген дә рәхимсез буран. Аякларда чабата, үзлеп ашыйсы килә. Һәркем сәгать 2-не көтә. Сәгать 2-дә ашханәдә берәр савыт өшегән кәбестә шулпасы бирелә. Аның өстендә тәңкәләр йөзеп йөри. Ашхана мөдире әйтә, һәр бала башына 5 грамм көнбагыш мае салына ди. Күз алдында әнә шулар.
Ләкин күгәргән бармаклы апа шыгырдап каткан ботинкалары белән пианиноның педальләренә баскан да балаларны җырлата. До, си, ля, соль, фа, ми, ре, до. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Әле кашан гына бәрәңге басуларыннан, урамдагы питомник кешеләреннән, ындыр табакларыннан аерылып килгән чабаталы малайлар, тула оеклы кызлар, до белән реның тыштагы буранга ни катышы барлыгын аңлый алмыйча гаҗәпләнеп тавыш бирәләр. До, ре, ми. Педагогия училищесына быел бик күп балалар алдылар. Дөрес, кайберләре ипи карточкасына кызыгып килде. Сугыш һәркемне тамак мәсьәләсенә аек карарга өйрәтте. Әнә шуңа күрә пианино янында утырган бу күгәргән иренле чандыр латыш хатыныннан берәү дә көлми. Ул бер латыш коммунистының хатыны. Аның иреннән 3нче ел инде хат килми. 41нче елда бу хатын эвакуация белән монда кайткан һәм юка пальто, юка кара ботинка белән кыш уздыра. Ә программа бер нәрсә белән дә исәпләшми. Бүген җыр дәресе 2 сәгать. Тәнәфестә кул сугыш уйнап бераз җылындылар. Кызлар җылы эзләп агартылмаган мичкә аркалары белән сырыштылар. Звонок булды. Салкыннан күгәреп туңган укытучы тагын пианино клавишларына басты. Программа буенча без сезнең белән бүген «Ой ты, зимушка, зима» дигән җырны өйрәнергә тиешбез, диде ул. Ә тышта рәхимсез буран улый. Ашхана ачылырга нәкъ 1 сәгать бар әле. Салкын класста төрле партада төрлечә сыйык тавышлар, долар, рылар, миләр күтәрелеп, бер гомуми хор тәшкил иттеләр. Ах ты, зимушка, зима, белоснежная пришла. Эй, ай да люли, белоснежная пришла. Бу җыр күңелләрне тагы да шытты. Юк. Моны элекке заманда толып яки шикмән киеп чана башына утырган почта станциясында кайнар борщ ашап чыккан кызыл битле кучер җырлагандыр. Яки тук карынлы, каны уйнап торган яшь күсар кибит кешендә барганда дәртләнеп җырлагандыр. Эх, бу рәхимсез программаны. Бер генә дә бу салкын класста моны җырлыйсы килми бит. Моны җырлагач, тыштагы буран тагын да кытырыбрак китә кебек. Ләкин җырларга кирәк шул. Белоснежная пришла, все дорожки замела. Эй, ай да люли, все дорожки замела. Ашханадагы тетя Поля инде озын саплы чүмече белән кәбестә шулпасы бушатадыр. Ашхана түшәменнән инде тамчы тамадыр. Өстендә балык күзедәй 3-4 май тәңкәсе йөзгән шулпа никадәр тәмле. Все дорожки и пути, и не встать, и не пройти. Эй, ай да люли, и не встать, и не пройти. Башлангыч классларның программасында менә бу җыр бар, ди укытучы хатын, ботинкаларын педальдан алып. Ягез әле, тагын бер тапкыр кабатлыйк. Ах ты, зимушка, зима. Бәлки, туңган аякларын, күшеккән кулларын. Ачлыкны онытып, ул да бу җырны булай гына, программада булган гына җырлап утырадыр. Бәлки, күңеле белән ул үзенең туган җире Латвияның сагыз исе килеп торган нарат урманы эчендә йөридер. Хыялы белән бәлки ул юка ботинка эчендә каткан аякларын Балтик диңгезе буендагы сары җылы эре комда бастырып торадыр. Ярмалы карны шәфкатьсез рәвештә биткә бара торган тыштагы буран, бәлки аңа июль аендагы диңгезнең ак дулкыннар валын салмак кына Рига пляжына тәгәрәтүен хәтерләтәдер. Бәлки чыннан да шулайдыр. Ә программа менә дәрес ахырында кабатларга, материалны ныгытырга куша. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Таңнар кайда да матурдыр.
Җәйге каникулга кайткач, Гыйззәтуллинның бер көнне авыл белән танышып үтте. Аларның авылында зур су юк. Әвәл төннән суны көрәкләр белән кәс кисеп буып куялар да, бала-чага, каз-үрдәк шунда ята. Эссе көнне ул су бик җылы була. Кояшны аз гына булып капласа, суына. Бала-чага бик күп җыелса, су булганчыклана, судан чыкканда борын асларына, ияккә, күкрәк чокырларына ләм утырган була. Җәй бик коры килгәндә ул суда кибә. Эссе көннәрдә каз-үрдәк авызын ачып, әлсерәп, тавышлары бетеп тилмереп йөри. Аппак казлар каралып, кирләнеп бетәләр, хуҗаларына мөлдерәтеп карап, каңгырашып, капка күләгәсендә торалар. Авылда су кибү зур эш. Моны бөтен тереклек иясе авыр кичерә. Дөрес, эчәргә су бар. Авылның 3-4 җиреннән менә дигән чишмә чыга. Һәр чишмәнең үз исеме бар. Чишмә суы кимеми, әмма инеш суы кипкәч, казлар каралгач, Гыйззәтуллинның сынаганы бар, халыкның табигате бозыла, кеше үзеннән үзе холыксызлана. Холыксызланган кеше моның сәбәбен белми, аңламый, әмма Гыйззәтуллин моны бик яхшы аңлый. Сусызлык хикмәте бу. Училищеда укый башлагач, Гыйззәтуллин үзенең бу күзәтүләрен тагы да тирән әйтте. Бигрәк тә психология фән өйрәнгәннән соң. Аның инде үзе нык ышанган билгеле бер карашлар системасы бар. Бөтенләй сусыз авыллар була, анда куе белән генә көн күрәләр. Ярым йорты сул авыллар була, алар уртасыннан инеш ага, чишмәләр ага, кичерәк кенә буалар була. Зур сул авыллар бар. Авыл читендә көзгедә ялтырап болын суы җәелеп ята. Җилле көннәрдә ул су ярларына чап-чуп бәрелеп утыра. Су өсләрендә төнбоек, яр кырыйларында серле куркыныч камышлыклар. Бакча башларында әллә ниткән басмалар, таллыклар, тугайлар. Халыкның мораль сыйфатлары Гыйззәтуллин фикеренчә әнә шуңа бәйле. Ул хәзер белә, зур сулы авылның халкы әйбәтрәк холыклы була. Вакшыл булмый, киң күңелле, шәхси байлык туплау өчен артык көчәнми, әмма хөр тормышны ярата. Эшне җиңелдән эшлиләр. Сусыз авыл халкы киресенчә, вак холыклы, гайбәтчән, көнче була. Ирләрендә ирлек сыйфаты җитми, хатын-кызны каһәрләүчән булалар. Саранлык, байырга омтылучанлык белән аерылып торалар. Аларны да гаепләп булмый. Менә син мин кибәрлек эссидә йон ыек баш киеп арпа сугуда эшләп кара, ыек башыңа ничә миллион арпа кылчыгы җыелыр икән. Шуның белән көне буе йөр. Колак тишегеңә, борыныңа тузан, күлмәк эченә кылчык кибәк тулсын. Шул көе көне буе эшләп кара да, иртәгесен тагын шул киемне ки. Зур сулы авылың нәрсә аның? Эштән кайталар да, шишенеп ташлап суга чумалар. Колач салып, куш аяклап тибеп бер йөзәләр. Анадан яңадан туган кебек буласың. Ул арада шул ук суда кер чайкап алалар, ул арада эссе кояш астында кер кибеп тә өлгерә. Зур сулы авылда тузан да булмый. Шишмәле, инешле авылның да эш ярыйсы. Булар колхоз эшендә бик актив. Буларның колхоз һәр вакыт алда, каралты кура таза, холык-фигыль уртача. Шишмәле авылның тагын бер ягы бар. Шишмә тавышын ишетеп үскән бала моңлы була. Мәсәлән, Гыйззәтуллин үзе. Гыйззәтуллин җырлый белми, әмма аның күңеле тулы моң. Аның йөрәгендә һәр вакыт бер җыр яши. Гыйззәтуллинның күңеле гел шуны җырлый. Моңлы балага җитә ул, күгәрчен гөрләсе ду, дип кабатлый. Дөрес, моңлылыкның сәбәбен Гыйззәтуллин әле тагын бер нәрсәдән күрә. Аларның авылы урманга терәлеп кенә урнашкан. Авылның кайсы гына капкасыннан чыгып китмә, 2 чакрым юл үтсәң, урман. Шишмә буенда уйнап, аякларын чибиләтеп, 2-3 ел уздырган адәм баласының шуннан алдагы яшьлеге урман белән бәйле. Гыйззәтуллин әллә кайчан ук сугыш дигән нәрсәле төшкә дә кермәгән заманда ук беренче тапкыр урманга барган иде. Әтисе белән. Сезнең печән салган тимер хотлы арбада җәйге матур көнне ат белән урманда йөргәнегез бармы? Әтисе атны туарып бер чыршы астына кертеп бәйләде. Көн үзәгендә кигәвеннән шулай гына котыла аласың. Үзе печән чапты. Гыйззәтуллин
Ул вакытта әле аның фамилиясе юк, ул нибары Нурулла исемле бер малай иде. Шунда бик абагалар арасында йөрде. Урмандагы тавыш. Әнә карт юкә башыннан торып күке кычкыра. Әнә куйлыктан көр дигән тавыш ишетелә. Әнә ана тилгәнне эзләп бала тилгән елый. Пилдерек. Тагын әллә ниткән тавышлар. Улым, сак бул, иске төп башында йылан ята торган була диде әтисе. Гыйззәтуллинның саф миенә бу сүз мәңгелек булып уелып калды. Ширек төп башында кояшлы көннәрне йылан җылынып ята икән. Урман үзенең серле йырткычлары, җәнлекләре, кошлары белән бөтен бер дөнья иде. Кемдер пишән җыйганда имеш, кочагы белән пишән алган икән. Беләгенә кагылып йылан төшеп киткән. Бер авылның бер кыз җиләктән кайтышлый агач төбенә утырган икән. Утыра торгач, изелеп йокыга киткән. Төшендә бик күп итеп су эчкәнен күргән. Эй, эчә икән, бер дә сусаганы бетми икән. Өенә кайткач билгеле булган, эченә йылан кергән ди. Бер генә доктор да чыгара алмагач, фәлән авылның фәлән карчыкка алып барганнар. Карчык теге кызга учлап туз йоттырган. Эссе мунчага алып кирип, бик каты тирләткән. Эчәренә бирмәгән, янына табак белән сөт куйган. Бираздан теге кызның бик нык эше бара башлаган. Һәм сусызлыкка чыдый алмыйча теге йылан сөтле табакка чыгып шумган. Фәлән абзый бер йыланның балалаганын карап торган. Ана йылан агачның бер ботагына чолганы басылган ди. Үзе булгана чайкалган сайын бер бала эченнән чыгып җиргә төшә ди. Һәм шунда ук шушып китеп тә бара икән. Бер абзыйны атлы арбада барганда йылан куган. Түп-түгәрәк тәгәрмәч булып ясалган да коточкыч тизлек белән алга таба тәгәрәп куа ди. Урман белән ике арада бер сазлык бар. Анда шишмәле елга ага, таллар, камышлар үсә. Кара болыт белән давыл килгән вакытларда шул камышлык арасыннан әллә ниткән ыңгырашкан тавыш ишетелә ди. Монысы аҗдаһа имеш. Урманда йылан гына түгел, бурсык дигән йырткыч та бик хәтәр нәрсә икән. Әллә кайсы авылның бер кыз адашып урманда кунган икән. Иртәгесен табып алганнар. Бер җиренә дә тимәгәннәр, бары тик бурсык ике күзен генә алган да беткәнче канын эчкән ди. Анысы кура җиләге күп булган урыннарда яши икән. Бүре. Гыйззәтуллинның анысын үзе дә күргәне бар. Урман аланында атлар көткәндә бер тайның ал санын тешләп тиресен умырып киткән иде. Шуннан соң атлар көне буе тынычлана алмадылар. Гел пышкырдылар, аз гына бер чит тавыш ишетелсә, хәзер түгәрәк ясап тайларны уратып ала торган булдылар. Ул ат саклаулар. Ат саклаган төндәге урманнар, ул төнге урмандагы тавышлар. Бар шундый бер урман кышы. Караңгы төн урталарында шомлы итеп кычкырып ала. Ху-ху-ху! Дип йөрәкләрне тетрәтә. Бер вакыт төн уртасында бүре улаган тавышка уяндылар. Олы малайлар бер-берсенә дәшеп урыннарыннан тордылар. Гыйззәтуллин шалашның түрендә җиргә сеңде. Нәрсә булыр? Куркак булып та каласы килми иде. Алыракларга ияреп ул да чыкты. Күк йөзен болыт каплаган, күзгә төртсәң күренмәслек. Яңгыр исе килә. Атлар пышкыра йөренәләр, ләкин куркынмаганнар, үлән мекердәтәләр. Ләкин теге тавыш. Ул тавыш җанны ишетә. Егетләр сүнеп барган учактан бер-ике кисәү алалар да куйлыкка кирип китәләр. Гыйззәтуллин ут янында кала. Бер вакыт куйлыкта көлгән тавыш. Урманчы гәрә икән. Якында гына пишәнчеләр кунып ята иде. Алар арасында Хәят та бар. Гәрәй белән алар бик дус дип сөйлиләр иде. Гәрәй кайбер төнне Хәят белән күрешергә дип килә дә, алдан сөйләшенгән буенча бүре төсле улый. Атлар шуңа күрә үлән мекердәткәннәр икән. Бүрегә кагылышлы әллә никадәр хәвефле хәлләр ишетеп үсте Гыйззәтуллин. Бер авылның имеш ике малай яз көне бүре оясының эзенә төшкәннәр. Капчык алып урманга киткәннәр.
Ана бүренең ауга чыгып киткәнен саклап торганнар да, олырагы энесен сакта калдырып, уяга кирип киткән. Тыныч кына бүре балаларын капчыгына тутырып ята икән бу. Ана бүре кайтып җиткән. Кечкенә энесе кычкырырга курыккан, ә бүре гадәт буенча арты белән шуышып уясына кирип киткән. Бүре койрыгы аркасына кагылгач, теге малай үзенең артыннан энесе кергән дип белеп, «Кермә дип әйттем ич мин сиңа!» дип кычкырып җибәргән. Бүре имеш куркуыннан ояның авызын җимереп чыгып чапкан. Гыйззәтуллин яшь чакта урманда аюда булган. Һәр хәлдә алар урамындагы бер колаклы Әхмәтша карт дигән кеше шулай сөйли. Имеш, бер вакыт урманда Әхмәтша карт ауган агач өстендә ике аю баласының уйнап йөрүен күреп, иссез акылсыз булып торган. Үзләре түгәрәк, үзләре сөйкемле, үзләре аңгыра сыманды, мер-мер килеп берсен-берсе төртеп төшереп уйныйлар икән. Авызын ачып торган Әхмәтша картның шул вакытта уң ягына шундый иттереп китереп салганнар, ул сөрлегә-сөрлегә 6-7 метр йөгереп барып җиргә сеңгән. Нәрсә булган аңламыйча сикереп торса, каршында арт аякларына баскан дәү аю тора ди. Аны-моны уйлап бетергәнче, аю Әхмәтша агайның ягына тагын берне шундый итеп биргән. Бичара кар бөтенләй әллә кая өчеп китеп барып төшкән. Аңына килә алмыйча яткан. Аңына килеп урыннан торса, бер колак юк, яңак сөяге үзенең урыныннан чыккан, бер күзе күрмәс булган ди. Ана аю үз балаларын карап торганны әнә шулай ишатмаган. Урман шундый хәлләргә бик бай иде. Кичен кояш баткач, бала-чага капка төбенә чыгып утыра иде. Шунда иртәгә кайсы тирәгә җиләккә барасы, кай тирәдә карлыган бик күп, шулар турында сөйләшенә һәм иртәгә көнгә планнар корыла иде. Ара-тирә урмандагы төрле хәлләр турында да сөйләп алалар. Шул вакытта Гыйззәтуллин урман ягына карап ала. Җәйге кыска төннең урман ягында инде аклыгы беленә. Шул сыек аклык фонында дәһшәтле калын кара стена булып урман күренә. Ах, андагы серле куркыныч дөнья. Элек шулай иде. Сугыш башлануга буларның берсе дә калмады. Ирләр бетте, атлар сирәгәйде, бөтен кеше кул арбасы ясатып алды. Урманнан утын ташу кытышкыч бер газапка әйләнде. Тәртә эченә керәсең дә, түбән карап, ат урынына тартасың да тартасың. Яңгыр ява, юл сөрелә, таулар очрый, һаман тартасың. Тәртә эчендә мәктәп баласы, буй җиткән сылу кыз, бер аягы гүрдә тора торган карт карчык. Бигрәк тә җиткән кызлар моның белән каһәрләнә. Арбаларын юл өстенә ташлап, алар утырып елыйлар. Урмансыз җиргә кияүгә чыгарга гына насыйп булсын иде, анда да кеше яши бит диләр. Бу сүзләргә Гыйззәтуллин баштарак юләрлек дип караган иде. Ә менә хәзер ил-җир күргәч уйлый башлады. Чыннан да, бөтенләй урмансыз җирләрдә дә адәм баласы яши бит. Алар хәтта кул арбасының нәрсә икәнен дә белмиләр. Ничек алай була ул? Урман сугыш башлангач рухи яктан корыды. Ни аю, ни бүре, ни бурсык. Каяндыр җиләк талаучы явыз малайлар килеп чыкты. Буларны башта лесничий Милюшин малайлары дип белделәр. Имеш, госпитальләр өчен җиләк киптерү заданиесе җиткерелгән икән диделәр. Моның белән Әхмәтша карт кына килешмәде. Миләүшиннең малайлары бик тәртипле егетләр. Алар студентлар, начар эш эшләп йөрмәсләр диде. Гыйззәтуллин 41-нче елның җәендә бу талаучыларны үз күзе белән күрде. Башта куйлыкта шырыйлап кычкырган, елаган тавышлар ишетелде. Урман әллә нинди тавышлар белән тулды. Гыйззәтуллин куралар арасында бер үзе йөри. Кычкырмакчы булды, тавышы чыкмады, шуңа күрә үзе дә аңламастан кичкенә кастрюлен муйныннан алып кулына тотты да туп-туры юлга чыкты. Чыкса, 50-60 адым ераклыкта җиткән чәчле таза гына бер егет басып тора икән. Егет сызгырып та җибәрде, Гыйззәтуллинга таба лап-луп атлап йөгерә дә башлады. Гыйззәтуллин кай якка чапкан аңышмастан юл буйлап элдертте.
Аның күзен кан басты. Әхмәтша агай сөйли торган иде. Бүре куа башласа, куянның ике күзен кан баса да, бүредән качасы урынга гел бүрегә таба чаба дип. Бу куышу күпмегә кадәр дәвам иткән булыр иде, әмма урман юлы бик хәтәр бит ул. Юл аркылы узган бер агач тамырына Гыйззәтуллинның чабата башы эләкте дә ул сөрлектә. Бөтен хутына алга таба ыргылып барган гәүдә кинәт ритмнан чыгуга, Гыйззәтуллин иң беренче эш итеп кулындагы кастрюлен алга таба очыртты. Кастрюль 10 метрлар чамасы һавада очып баргач, ширәм баскан юлга төшеп тәгәрәп китте. Гыйззәтуллин үзе исә әле ул урында гына туктый алмыйча, алга таба тагы да узып гөрселдәп барып төште. Кастрюль һавага очканны күргәч, теге егет тә йөгерүдән туктады. Бераздан Гыйззәтуллин куак төбендә шыкаеп утырган күрше карчыгы Миңлебикәттине күреп алды. Аның дәү чиләге тулы иде. Гыйззәтуллин йылы-йылы аңа әле генә булган хәлне сөйләде һәм шуның белән әбине харап итә язды. Тагын лоп-лоп атлап йөгергән тавыш ишетелде. Һәм кураларны сытып, иләмсез зур ботинкалы, кояшта янган битле, җиткән чәчле, сипкелле бер егет булар янына килеп басты. Егетнең кулында буш су чиләге иде. Миңлебикәтти утырган җиреннән торды да, алъяпкыч итәге белән авызын каплабрак, еламсырап егеткә дәште. «Урас, җаным, пожалуйста!» дип ялынды. Караса, күрше авылдагы бер туган сеңлесе Гаделнисаның ФЗОдан качкан малае Габделфәрд икән. «Менә сиңа Миләүшин малае!» Егет тәтелсез калды. Нәрсә әйтергә дә белмәде. Килгәне бушка китмәсен дип, Гыйззәтуллинның яңагына ут күренерлек иттереп берне бирде дә торып чапты. Шуннан бирле авыл халкы җиләк талаучыдан курыкмый башлады. Сугыш шулай итеп урманның бөтен сөрен, бөтен романтикасын бетерде. Ул хәзер гади бер йорт җылытучы, тамак туйдыручыга әйләнде. Ләкин бу яхшылыкларны ул бик зур газаплар аркылы гына җиткерде. Училищеда белем алып кайткан Гыйззәтуллин урманның әнә шул романтик сыйфатлары югалуын бик авыр кичерде. Урман аңа бик кызганыч булып тоелды. Әмма авыл үзгәрмәгән диярлек. Читтә йөрү, белем алу уен эш түгел. Гыйззәтуллин барысына да фәнни-фәлсәфи күзлектән карый хәзер. Менә тарих укытучысы күп сөйләде. Киләчәктә авыл белән шәһәр арасында аерма бетәчәк диде. Гыйззәтуллинны бу нәрсә борчуга салды. Кайчан бетәчәк ул аерма? Тарих укытучысы әйтә, сугыш тамамлангач, бу процесс тизләнәчәк ди. Ничек инде шушы чишмәләрне бетерәсең? Гыйззәтуллиннарның бакча башындагы ак мунчаны нигә бетерергә? Дөрес, Гыйззәтуллин мунчага бик яратып йөрүчеләрдән түгел. Элек-электәннән бик сирәк керә иде ул аңа. Әмма керә. Мунча үзләренеке. Мунчадан чыгып мәктәпкә килгән көнне Гыйззәтуллинны бөтен мәктәп мыскыл итә иде. Мыскыл итәргә сәбәбе дә бар. Кап-кара колаклы, колак тишекләрендә сабанга чыгарлык, шибиләгән кара куллы Гыйззәтуллин көннәрнең берендә кинәт кенә алсу яңаклы, матур кызгылт колаклы, чип-чиста бер мөлаим малай булып класска килеп керде. Керә. Һәм шуның белән дәрес үзелә. Класс шау итә. Апа, Гыйззәтуллин мунча кергән. Апа, Гыйззәтуллинга яңа колак куйганнар. Дәрес беткәч, тәнәфес вакытында да бу тема сүндерелми. Өлкән класс малайлары чиста Гыйззәтуллинны карарга киләләр. Ә шулай да авыл мунчасы шәп нәрсә инде. Сезнең җәйге эссе көндә авыл мунчасына кергәнегез бармы? Юынып чыгасың, аның алгы бүлмәсендә акрын гына киенәсең. Дөньяны кояшта җылынган, кычыткан, алабута, мәче борчагы исе баскан. Алар мунчаның нигезендә тыгыз булып үскәннәр, тәрәзәсенең яртысын каплаганнар. Кайтышлый кычыткан баскан киртә буеннан барасың. Анда сиңа таныш исләр, сиңа таныш бүҗәкләр. Бөтен нәрсә яшәмәктә, үрчемәктә. Ә мунчадан кайткач салкын әйрән суы, әҗәйнең матур көнендә озын арба җигеп колхоз фермасына юкә миллеге ташу. Көндезгә кайтасың, шишмәгә ат сугарырга төшәсең. Атны эчерә белергә кирәк. Аның өчен сызгыра белергә кирәк. Көйләп кенә акрын гына сызгырасың.
Ат эчә дә бераз эчкәч авызлык тимерләреннән су тамызып сиңа карап тора. Аннан тагын эчә башлый. Ат абзарларындагы 40-50 атның бер юлы клевер мекердәтүе. Керәсең, коридордан барасың, син җигә торган ат әллә каян сиңа дәшеп тора. Шулар бетәргә тиешмени шәһәр белән авыл арасында аерма беткәндә. Ындыр артыннан бозау күчерергә барган, шиләк белән апара аскан балта тоткан Әхмәтша агайны кая куясың? Авылның бер кисәге бит ул, пускай бер колагы булмасын. Аннан соң урман тирәсендә яшәгән кешене нигә шәһәрләштерергә? Алар бөтенләй икенче төрле халык бит. Гыйззәтуллинның мәсәлән, авылдашлары берәүгә дә охшамаган. Алар үзенчә, бөтенсе кара янган, бөтенсенең кулы бирчәйгән, һәрберсеннән чыршы сагызы исе бәрелеп тора. Аз сүзлеләр, аларга эш булсын. Алар кайгыны да үзләренчә кичерәләр, дәшмичә генә. Сугышка халыкны озатканда авылда им өчен бер кычкырып елаучы булмады. Башка авылларда хәлләр булган, училищеның тулай торагында кыш буена бу турда күп сөйләнде. Булар кайгыга нык кешеләр. Нигә аларны шәһәрләштерергә? Каникулга кайткан Гыйззәтуллин әнә шулай авыл язмыш өчен борчылып йөрде. Авыл тирән итеп авыр гына сулый. Гыйззәтуллин икенче көнне үк колхоз эшенә чыкты. Ат юк, үгез юк. Барысына да беркетелгән малайлар бар. Кала хатын-кыз белән төрле эшкә йөрергә. Июньнең 25-ләре иде. Авыл урамына 7-8 йөк машинасы килеп туктады. Гыйззәтуллин моның нәрсә икән тиз аңлады. Аларның авыл клубы көздән глубинка ителгән иде. Глубинка яңа сүз, сугыш вакыты сүзе. Икмәк, бәрәңге кебек дәүләт заданияләрен Загатзерно крахмал заводларына гына түгел, эчкәрәге пунктларга да тупладылар. Моның әһәмияте Гыйззәтуллин уйлавынча бик зур булырга тиеш иде. Дошман һөҗүме вакытында азык-төлек складлары юк ителә калса, тылда әллә никадәр яшерен складлар сакланачак иде. Бөтен халыкны бәрәңге тутырырга чакырдылар. Фронтның үзеннән үк кайткан хәрби машиналар икән. Сугышка кадәр күргәннәр бар иде. МТСта полуторка дигән бер кичкенә машина бар иде. Ягъни тонна ярым йөк тарта торган. Монда тимер кузовлы трехтонкалар. Шоферлары кара янган, бер-икесе мыеклы, русчалары да хикмәт. Г авазы бөтенләй юк, бөтенесе һә белән сөйләшә. Халык шул машиналарга бәрәңге тутырды. Клуб яны бензин, резинасы белән тулды. Бәрәңгенең крахмалланып черегәнен шүпләүчеләргә өйләренә бирә тордылар. Морҗалардан төтен күтәрелде. Тамак туйды китте. Шерек бәрәңге күмәчен табадагы каймакка шыжылдатып пешерсәң, дөньядагы бөтен ризыкларың бер якта торсын. Халыкның 1-2 көнлек тормышы хәл ителде. Кич җиткәндә генә машиналарның соңгысын тутырдылар. Бәрәңгенең менә шушыннан ук турыдан-туры Украинага, сугыш барган җирләргә китәчәге күңелгә әллә ничек тәэсир итте. Кузовтагы бәрәңге инде бәрәңге булып кына түгел, әллә нинди кыйммәтле йөк булып күренде. Юлга чыгар алдыннан машиналарның берсендә колонна начальнигы бер җитешсезлек тапты. Аны рәтләгәнче авыл читенә чыгып тезелгән хәрби машиналар янында солдатлар бәләкәй генә ут яктылар. Көле төшкәч бәрәңге салдылар. Гыйззәтуллин шофер солдатлар белән сөйләшеп рәхәтләнде. Һәр хәлдә Хәлил Фәтхиевич тыңлап торса, Гыйззәтуллинның кыюлыгына һәм тоташ сибелгән хаталарына гаҗәпкә калыр иде. Июнь төне бер яктан караңгыланып килсә, икенче яктан яктыра башлады. Китәр вакыт җитеп килә иде. Солдатлар чиле-пышлы бәрәңгене актарып алып көлә-көлә ашадылар. Берсе Симферополь кешесе икән, татарча белә иде. Ничего, Нәкәш, пешмәсә дә ашыйбыз дип, бер-ике бәрәңгене Гыйззәтуллинга да алып бирде. Кызарып таң атканда гына иң алдагы машина кабынды. Аннан башкалары. Җиңү көненә кадәр Нәкәш дип берничә солдат кабинадан кул булгадылар.
Сүнеп барган учак янында Гыйззәтуллин бер үзе басып калды. Солдатлар белән 1-2 сәгать утыру аның рухи дөньясына иксез-чиксез байлык бирде. Менә көзен тулай торакка җыелгач сөйләргә булыр. Аларның авылында таң урман почмагыннан ата башлый. Кызгылт нурларының иң беренчесе мәктәпкә әйләндерелгән 2 катлы мәчетнең очырма тәрәзәсенә төшә. Аннан авыл башындагы карт нарат алтын сыман төскә керә. Кайдадыр шыгырдап капка ачыла, казурдәк тавышланып ала. Кемнеңдер мунчасыннан куе төтен күтәрелә, эшкә киткәнче томалап мунча чабынмакчылар. Ачлы-туклы авыл үзенең морҗаларыннан сыек кына төтен бөркей. Зур өметләр, матур хыяллар белән сугыш елының тагын бер көне туып килә. Кырын кычыткан баскан киртәләрдән, су буендагы ямшәйгән мунчалардан, авыл кырыендагы ат абзарларыннан, янгын сараеның каланчасыннан бөтен авылдан дөньяга моң тарала. Ул моң төнлә төшкән чык белән бергә күккә аша. Авыл сулый. Үзенең 60-ка якын ирен сугыш кырына озаткан авыл моң катыш җай гына сулый. Ындыр арты урамнан балта, ышланган казык күтәргән, аркан белән бозау җитәкләгән Әхмәтша карт атлый. Ат караучының ат абзары ишеген авыр шыгырдатып ачканы ишетелә. Халык озын җәйге хезмәт көнен каршылый. Шул халыкнымы җиңәр фашист? Шул чишмәләргәме, шул киртәләргә, шул бәрәңге басуларынамы фашист хуҗа булыр? Гыйззәтуллинның бер вакытта да авылда мондый таңны күргәне юк иде. Күрәсең, училищеда уку аны үстергән, тормышны, табигатьне нечкәләбрәк аңларга өйрәткән. Юк, мондый табигате булган, мондый чыдамлыгы булган халык бер качанда бер кемгә дә кул булмас. Мондый таңы, мондый һавасы булган халык иң зур бәхеткә, ирекле, тук, тыныч тормышка лаек. Ләкин бит таңнар Германиядә да матурдыр. Анда да шундый мөлаем авыллар бар микән? Германиядә да кычыткан үсә микән? Гыйззәтуллин яшендәгеләр анда ничек көн күрә икән? Без инде җиребез азат булганчы дип өмет белән яшибез, шатлык көтәбез. Аларның балалары нәрсә уйлый икән? Әйтик, ниндидер Альфред яки Вилли үзләренең әтиләре Днепр буенда сугышта йөрүне нәрсә дип аңлыйлар икән? Немец икәнсең, яшәү өчен Германияң бар бит. Кояш сезгә дә төшә, яңгыр сезгә дә ява бит. Нигә безнең җиргә кирдегез? Нигә барыгыз да бер булып сөйләшеп, кире борылып кайтып китмисез? Нигә шундый матур таңнарда окопларда ятасыз? Гыйззәтуллин бу сорауларга әле җавап таба алмый. Чөнки ул әле укуны тамамламаган. Училищены исән-сау тамамлап булса, алга таба укырга кирәк. Һәм һич шиксез сайланган юлны үзгәртергә кирәк булыр. Сугыштан халык ярты-йорты гына кайтыр, авыр булыр. Я агрономлыкка, я председательлеккә укырга кирәк. Зират астыннан суны зур буа белән буарга, бөтен су буенда иңләп буйлап йөзәрлек зур буа булсын. Кычыткан җыеп, алабута җыеп, балаларына аш әзерләп йөргән хатын-кызларны авыр хезмәттән азат итәргә, ватан өчен канын кыеп кайткан агайларның кадерен белеп кенә яшәргә. Үлеп калганнарны онытмаска. Үзеңнең бөтен гомереңне әнә шул максатларга багышларга. Аргы як урамда көтү куа башладылар. Гыйззәтуллин учак яныннан торды, өенә таба атлады. Каникул әле башланып кына килә иде.